Ay rahmet. Yüzgeç yaşamın satay. Amin. Şulay bulsun oğlum. Elde sen var tabiini kalim belirge. Mungay oturasın başında min satay. Ömürler uzman iken deyip oturamadı oğlum. 9. may deyip oğlum. Şulay. Beyram ki. Mene Mansur abıyım gana şunşı. Mansur babayım gana şuşu beyramның kadrin bilmişe kitip vardı şu. Kitip vardı. Kızganaş. 41'nin yazında soğuşqa kitkende mena barmaq yana gaytdı. Qaranı özüm işingine qara düstirdim. Bu ten şiddiyat irlerge başını ko'tarib da qarama deydi. Onları bilesin mi taraflarsa deydi. Nasa deydi? Gitlerning buruq ostindagi mayig'in o'zim shilqib qo'ydam deydi. Büyük soyan kişi bulgan iken Mansur babay. Ne bizim alkışısı? Oy şulay oğlum şulay. Mene Mansur abıyın şulay kitip vardı şu. O vakit təlimine 15'de tulmağa deydi. Nindi o giraklarga qarau. Oğlum. Erta yazdan qara kuzga şafa suda buldu. Ondan orman kestik. Büyük olur bulgan, büyük. Biz ko'rganlar oğlum. 44'ning ko'zinde Mansur babam qaytib düştü. 24 yaşlık yigitning jaralanmagan jeri qolmagan bo'lgan bit. Gospitaldan da ularga qaytarib jiberganlar. Mana şulay jingil kunine bir atna qola vafot bo'ldi. Bit miskinkayin. Büyük kızganaş. Mana şundan birlip bütün iratlarga ko'tarilib da qaraganim bo'lmadi oğlum. Ay canım şuşu Mansur'ның da kesilgen ömrüm menden yaşatasınmı? Şulay min satay. Yarar gittim mi? Aşağı barayım min satay. Gidegey birimiz mi alay bulay? Yok oğlum yok. Әлі үшінші күніне көжікті yapalım qaytқан ең әпәнді. Yarar min satay gittim. Bağır bir şey olma ne var? Beyramlar kaldı. Yarar. Motor sözlerde sili bilen biliyor. Dükkan oturanı. Yolum apayım. Demli işler bile bilip duramızsınlar. Elekten akşam değilim bitsin. Sen madam ebideyde bir nıf atak yapsam öyle. Elle sen evinin kuan bası mı minik gibi güzerge irene deyip bilesin mi? Tanıştır uzun bilen. Elle tanımadın mı apa? Kimçeli sınlak mı? Bayım iken boy bulgaç. Billahi bayım Ne şu iken. seni boydağız deyip hayır şeye kaldık dayın de biz. Kına tıralı diminsime. To'xtali, merhum enem müderrisinin kızı deysen Gülsünya tugul musun sen bala? Tanıdım bir olmapam, tanıdım. Şu bitmin Gülsünya bitmin Gülsünya. Üstlerinde külsiyle. Men olmapam, sigara kulakka dip koydu gani. Heybet olgan bala bayım degey. Manda ordin, medaller. Kızıl Yıldız ordini. Zat Bağul medali. Ebike, elle seninle neymişlerini kıyak attın mı? Yok oğlum. Bu söz silemeseydi çocuk. Korkayı bakıl kirmedi. Kirine kemikti o. Onun iri yok deyip 3000 kilometre yol boyu takılda kaçtın mı? Bulgan, hiç yapılmasın. Bulgan bit olmapam. Bulgan, bulgan bit olmapam. Yorar bir tane kiyovga bir yaşayanmayım. Ebike, yüzünde bir zingokunu bilen tebrik ediyorlar. Ebike, zingokunu toplam olsun. Jingo kenandan da bir graf bugün olmapamın tuğan.
tuğan gününde mini ebike. Buletler koyasın işte. Hadi. Buletler. Kıyışmalarında şuşu kıyışmağına. Ebike mine buletler. Allah'ım. Tuğan gün. Tuktayındı. Mine Allah'ım. Mında sever kuşçeleşleri. Mine cimriştir. Konfittir. Emramınası. Severden koykar jilit. Kurdumunu çalayla bu iske jilitlerimi sağlı. Ay Allah'ım. Tut beni çektirasın. Kiyeli olmapam. Kiyeli mene bitnindi matuldu. Profesyonel satışı profesyonel indi. Ozan deyip oldu da Sibir'deki deyip Fujin'den yemeği buraya gitti. Min siz ne işittirin de tutamsın eyge güzel şey eyge duymanında Tuktali. Sen minamında oturup kınatıralli. Bir de meşakkatlenme. Kine bit matur bitken. Ey ebike kini iş gitmiş göberim. Matur olmapam. Mine doğumla şuşundağına kırık. Bu arasında hazır üzüm işleyim. Sen oturup kınatır. Hazırım. Ya buluşalıydı. Bigrek matur isim kuşkansız. Minanı kurgedim de yok. Sibir'ge gittiğiniz de yok aldınız. Bir haberiniz de bulmadı şu. Mine ebike şu şaka Sibir'ge alıp gitti de indi bizde. İnstitutuna da tenemli almadı gülsine. Kim kaybı bilendiğin? Ne kızım? Kızım? Sivan şeylerse 30. Subhanallah. Bigrek üstü bizim türde söyleşelim. Avtomatlı kısa uçutlar gibi gitti. İki iş cimlelik güneşler anı. Sibir'de tuğup sileş olğanlar rahmet deyin ali. İlk Sibir deyip Sibir üzümüzdeki ol. Kızım, diğer misin kızım? Yok öyle yok. Ne? Yarar kızım bir şılma öz nasibim bulur ali. Bulur. Şahlar. Ebeke, mene şu üzümüzdeki istiklalını isep açıktan da tuğan yaklarga. Şuradan. Şuşu bokadıtın kıstırmasaydı. Yara, leşmeyim, bu da bitti. Men almapam. Kızımız üsep jitti. Sen almapam bile görüşmedin mi la kızım? Kileli da kileli. Konuştuk, sileşip dolduk. Eydenli. Men almapam. Kızımız üsep jitti. Okuğunu da tamamladı. İşke de uğraştı. Mene iş oy sayın, işin alıştıra. Kayıplemesen anı. Mene diyen bıraşıgaydı bitanla. Miduşin işi tamamladı bit oldu. İme kızım, ballıtsıga işke de uğraşkan idi. Okşa tülemeyenlerden o kayıplemene Biz davraşlarını bir renciteler bir renciteler. Jon tortmasa da kol torta degendey. O'zimizning tuğan yaklar baribir şokirayindi. Valiya kızım da Sibir'de tursa da şuşu Qozon deyip, Tatariston deyip otlig'ib turar. Otlig'ib turamiz. Nerse oldalıysın sen? Haringni tikkina turali. Mana bor bizda birga jiyilib, şuşunda koydup urnaşırımız tıktırama. Urnaşırga isep ebeke, urnaşırga. Gayret bulur balalar. Ota babanın yüzüne yakın bulursun. Bik suyundirdin balam, bik suyundirdin.
Beşik, eydeniz eli bolalar, eydeniz. Eyde şey içeriz, eydeniz. Eydeniz eli şey işi gelin. İyi mi ne üst demeşinizlerden ağız itigiz. İsterim ya, ister. Əlində yar isim var olmaqam. Məktəbdə oxuğanda da, institutda oxuğan yıllarında da minə gülsün giyindirəydim bir. İlk motor kətdə giyimlər mindəydi. Ey, bir nakşvay, şəşşə gidiydi bile, şəşşə giydi Gülsünə. Ey, gönürlər. Şul kadar koytmaytırğanımızga gına şakkatam. Üz kızım gibi gidin mi yok ise? Ey olmaqam, başta qız tudu, ondan soň malay. Malayımızda var mı ne? Ey, barlıqqa var indi. İləndiydi olmaqam. Koytmadı indi ona. Yok, koytmadı, İləndiydi o. İki balası var indi ana. Erakallah. Bizim Müslüman kızına mısın? Yok, indi olmaqam, koyan kilsin. Marşa buldu indi kilenin, nişletesin indi ona. Zaman afeti indi, zaman afeti. Onun paravı ınıklar Kıtayşa sileşebike. Nişlesin indi olar, tire yoktaki Kıtaylar bana bulgaş. Ey de güzeller. Olmaqam. Kolya kızım, bu yerli şu telefonunda. Bugün bir olmaqamның tuğan günü. İkilete beyremin bilen olmaqam. Rahmet kızım, rahmet. Başın işli, gözün göre, kulağın işite. Mundi selametli hazırıydı bizde de yok. Ey de güzelli. Şuşu beyrenini kumulliktirip bu kerigeli. Ey de kızım, kerigeli bir. Lüdek, basmaz telide kazı lüdek. Basmaz telide kazı lüdek. Kıyığa. Bak! Basmaz telide Kazı lüdek, basmaz telide kazı lüdek. Kıyığa. Bak! Bakın kırlayın dediğini. Ay şuşu tuğan günümde, şuşu temle eybirler yanında, tügereklenip oturmağanıma indi bir köpten şu, nişik kaytıp düştünüz balalar. Min sine bir koşanda anlatmadım, olmaqam. İyi, unutmadı abike, unutmadı. Rahmet indi balalar. Yaşı okul kirəbi olmaqam. Olmaqam bir yolğuzu yotadır indi, buluşurğa bir kişisi de yoktur deyip, gül bırşılıp yotadırğan idim. Ol bir qalana abikeyim jıqlaganda, ol bir qalana indi, gül sinigine oylap öptündi. Doğru güzel canım. Nerse hamam bitinisine kısılıp oturan sine. O yerle oğlaylanıp kırıbzele. Yarım, kuzine keyim, hadi, eyde kızım bak. Oğlunu korap kırayım. Oğlunu Biz bunda olmaqam bile yıkavdırız. Rehallenip çileşip otururuz. İrden ummadım min olmaqam. Gül mima yerip yerdi. Sibir'de de durmuş yerin gül min torttum. Evet. Nikolay deysen indi, büyük yaxşı kişiге şağa, zorlanmalı yerinden yok. Ni yurt çirgeysi gitmedi, ni maşinağa kızıkmadı. Son dünya baylığın jiyi bitirip bulmayı bitindi bala. Turmuşunuz tügarek bitindi. Olmaqam, bilmiysin hallerimizni. Haydar zorlanmasqa qo'shqan edi deydi. Men silemişit yüzü olanmışsın. Şehir şitinde, nahalli paşılıkta, kichkinagina tovuq ketakli xatini yetishib kirdik. Onu sizda jimirli bitta yozdiydi. Sizning ovulda ongi yillar butunlay de yo'q. Molay dayında otası gibi bir buzov kelin yurtuna qo'shdi. Mana şuna kuranında soytup tüplenir biz deyip turaman olmaqam. Allah Teala özünün bendelerini taşlamıyor bala. Biraz turmuş kiyine düşüngenşi olmaqam. Sinde turup tursak diye eyteyim hele. Ey mirke, ko'nglim keng, borig'izga davrin jeter bala.
Ауылдашлардан да yok bitinde. Korkmaymış gününde yapayalnız kaldırganlar diyirler. Nerseğinde kızım? Yok. Avıldaşlar da, көршілер de bütün halimden bilip duralar. Allah'a şükür balam, Allah'a şükür. Ey almapar, olar bari bir şit bitinde. Biz bit tuğanlar. Ondan sonra almapam, korkulup günlerinden sonra günlerce yönümde bulasın kile. İgelikli uylarım işimi rahmet indi balam. Olmapam, mine uzun mine ömür boyu yolguz yaşageç, Haydar bilen sana bir tuvasında kıyam bolar indi. İme, mine hükümet, tol bitiranlarına fakir bir evden. Sen bana bilesindir indi ime olmapam, işitkensindir. Bilem indi onsun, bilem. Mine şunu bir gede olup bir yağa kire kapıp olmapam. Sen bırşılma, bütün meşakkatlerinde uzun haliklermin. Mine şul fatirni Kozandan olup Haydar şunda yaşasa, emin seni bunda üf itip kine terbiyeler mi? Olmapa. Eytindi yarar diyenin yapmapa. Yarar diyenin. Olup kilip şimdi bu kaymazlar. Bu kaymazlar. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Tanıdım ben İsset'te. Elfin ordise. İyi yaşın. İyi balamay. Vay hallerim var. Allah'a şükür. Ben nasıl? Oğlum Alfred. Gileli oğlum. Gileli. İstenir şöyle. Nu bizce Alfred. Solar şuna hoşlarım ne? İstenir. Şemsiz. İsen mi oğlum, isen mi? Kapıyttınız. Mi sizni tanımayım. Siz mi İsset'tenin kurşusu tuğuldur bit. Nindi kuşası bulayım minanın. Şehirden koyttum. Minanın yakın tuğanı. Tuğanı? Tuğdalı. Niye tuğanı var mı niyeli? Niye bu kuzeyine kaldı bit? Minamin. Merhum Mansur Baba yağından tuğanı. Minamin kuzi yağından min yakın tuğanı. Tuğdalı. Sen bit. Tege Gülsine bilmezsin. Şu gülsine. Sidi de tanıdın mı? Nik siz tege sever yağına kaşıp kuşup ikkeniniz tügülmezsin. Biz sever boyları. Mene bir durmuş diyeni minnen 2 klas tüben okugan idi. Ey ne güzel şey işi geri balalar. Ey ne güzel şey. Doktorun İsset'te bu ümitsini tuğan gene. Baranın yaşayıp işlerine şerin var bir tane. Girek tuğun indi bana koyu. Doktorun tuğan üstünü sürmediğine bu da sana kuş boğazdan kuş tanesi. Olay bize temlek şey işe biz hayır. Rahmet indi bana. Emine nasıl indi? Sana Kozan yolladı. Koran indi madım yolu vakittim. Telemişsin var. İyi soları bu hayışı yolluklarında. Koyan doğup gidiyorsun bu hayışı ne? İyi yaşadık kıymalı kuzenim. Başındağısı matura idi de indi между прочим. Ay, iyi oturduğunda koran yaşadık. Rahmet kızım rahmet. Bir zorladın Alfinur, bir zorladın. Dünya olup gımır kürtükte gitken. Yakınlara irtibarda gittiğinde Sen Kozan'da yaşıyorsun mu son özü? iyi. Fatirin var mı? İyi, Allah'a şükür. İş bölmeli. Kozan kulsuz zamandağına indi balam. Koytmadı kız da indi şunda. Tip negiz kolma açtım. Kışı meşakkatlap jilisi biz kilmedin de. Şulaydır indi balam, şulaydır.
Менә улым Әлфәрит белән зиратларга барып Мансур бабайның каберләрен чистартып кайтсак дигән иде. О, бик саватлы булыр кызым, бик әйбәт эш булыр. Менә мин үзем йөри алмыйм шул Шулайдыр. Мин дә барырмын. Үзебезнең якның каберләрен карармын. Эй, балалар! Бик зур рәхмәт үзегезгә. Шушы көнне ничек миңа шундый бәхетләр бирде бу Ходаем. Карале, Без кунып китсәк, синең ирең кайтмадымы әллә? әй кайта ул кайта. Бүген бит 9 май бәйрәме. Шунда катнаша, махсус ура кышкырга чакырла. Ул ураны яхшы кышкыра. Әйе, кайта ул кайта. Самат мәлисеме? Әйе, Самат. Самат, Син аны беләсеңме? Син бит беренче мәхәббәтез. син әйләндеме юк? Әйе. Гомере буе уңышсыз кеше булды инде бахар. Кая яшисең үзең? Ник олай дисең син? Карале, минем Саматым бик хөрмәтле кеше. Университетта укыта, между прочим. Алай. Университетте без кунып китсәк, безгә урын табылыр бит. Башка туганнарыбыз да юк инде. Ник Казан якында гына бит. Монда без кунарбыз дигәнем. Балалар, күңелегез киң булса сыярсыз. Менә без үскәндә бик күп булдык. Барыбызга да урын җитте, Аллага шөкер. Министрте рәхмәт инде бик зур. Карале минем сиремне эшләмәде. Укта Самат белми әле. Ул югында әйтеп калыйм әле. Гөлсинәдән сыр түгел, ул Себеркә Себер кешесе дип әйтә. Ерактагы. Уже Әлфредне өйләндерәбез бит әле. Шулай инде, кызы кайсы якны кызы? Казанны кыла, татар кызы булмады инде. Исеме Наташа. Шулай инде. Бер нишләп тә булмый инде. Яшьләр бит хәзер үз сүзләре. Аннары улларны тыңламыйлар. Сиңа бит зур йомыш белән кайттык бит әле министрте. Без бай кешеләр түгел инде, үзем беләсен. Аннары яшьләрнең тормышлары барып чыгама, бик шикләндерә. Аннары Наташаны безгә пропискага керсәк, оралары шуфынышы бызылышы бетмәс икән дип шикләнеп куям әле. Шуңа күрә зур йомыш инде сиңа. Карале, министрте, теге хөкүмәтнең карары бар бит әле. Ветераннарга фатир бирү турында. Дип әйтәм инде. Син зур ветераны, сиңа һичшиксез тиеш инде ул. Тиештер инде, Әлфинур, тиештер. Әгәр дә мәгәр әйтәм, Наташа белән Әлфредне шул сиңа пропискага кертсәк, ул тиз арада булып куяр иде. Хөкүмәт бит быел олылый ветераннарны. Калганы Казаннан алуны үзем хәл итәм иде әле. Һай, Әлфинур, шушында гына тынычлап үлсәм иде. Олай димәле, бушка биләм дигәндә алырга кирәк. Аннары син анда тормассың. Әлфред белән Наташа торыр. Сине алай дисәк, соңгы юлга үзем затырмын карап тәрбияләп. Аннары бит фатирыбыз иркен Аллага шөкер. Аны бит инде картайгаштан брашы да кирәк инде. Казанда ул якында гына җәеп авылда торсын, кышын Казанда ала бирсен. Карале син моны әйт. Гомер исенә дә алмаганны фатир бирәләр дигәч кайтып җиткән әйт. Ник? Бәтеш, нәрсәсе гаеп инде аны? Булай ичмасам, яшьләргә ярдәм булыр иде. Карагыз әле, балалар. Мин кирип ятып кына торымчы. Башымда әйләнеп торасыз, үзегез шәйләп алырсыз, ярмы балалар? Бар әле, бар алмакан, бар әле ятып тор әле син. Ярар, балам, ярар. Бар әле алмакан, ятып тор әле син. Бәлки аның андый туганнары тагын бардыр,
Юғанның туғанлары жоқ. Менә мин бар. Нексен битенде Себер байы? Мындағы бір бөлмәлі фатирға қалмағасың? Қайдан білесің? Бәтіш. Саматқа бит өзен, жейді, бейді, yazып әтқасын. Өзегізінің байлықлары тұрында мақтаны. 6 квартиры, 2 йорт, 4 машина, 12 тұл, таны әния тұрында. Не кіші қатын ұлқыдың сені? Нек самат ұзылқыды, сине, қорады. Сібір байлары не жейді, байтып матып ешілді бе? 6 фатир янына жиденшісі де томаңына бұлыр әлі. Олма-қамат ешті фатирны біз аларыз. Нешегенде Сібір кішісі сен анымдағы фатир нәсәге? Нек қозанға қойтарыз? Шул байлықларını қалдырып ба? Әйе, қалдыр. Мінәтірек, ой Allah. Қараны мінәтірек. Yok idi. Fatih bizdeki. Samat babay, Mansur babay soğuşta katlaşkan. Şol yaralardan urgen. Fatih bizge diyor, senin de hakkın yok. Oy canım. Koya bu senin bugün baban. Koyavul. Yok baban. Fatih olma bana birile. Şuna göre. Ул фатирны біз алабыз. Ишетсең қылағым. Fatih bizge diyor. Точка. Әлі, ұлышып аташасы дейді. Қаншықлар. İstemsiz. Исенмісіз, кім деп білейді? Elfinor, Menisette'nin tuğanı. Ерінің туғаны. Фатир даулап ерiyene. Менің қатын дуслашырға да ирен ілгірген. Конкурент деймек. Жайма. Бізге тиіші фатирның үзләштіресі болған әлі. Әлі яры қойты білгірдік. Fatih bizge diyor. Хайдар? Ой, бұзау! Қырылдатып қуып шығарасы ұлыңға. Ұлым беріп кеселешіп кәті, ә? Біз сенен мұңаршы үзірәт ешіні ұшқындырмады. Бұл фатирдан. Мен бұл еттен мен фатирсіз шықмайым. Seni eli Alfinur'du, bilmişsin. Birini tügel işini kunarmı? Sınır baylarına bir şutturgamında koya gigen gelmişsin, koralı. Neye koralı gel? Ben koralı Sınır hayışırsın. Тұрмышта бір жойсыз нәрсе бар. Жоныңны сығарып салып сөйлесіп, кіші тобы болмайды. Вот замана. Олье! Кім бұл? Қайын білейін бірінші көремәй. Брат? Кім бұл? Мен. Білесің янында шундый матур қыз отыра. Әнің тонышасы да келмей. Сен кім боласың? Альфред. Мен Хайдар абайың болам. Нешлеп отырасың мұнда? Қонаққа қайтты. Кімге? Әлі тағын, есімдерін білмеймін. Әнеден sıra. Әйбәт. Нешлеп янында отырған қыз білән танышмайсың? Көрмедім мен әні. Таныштырайын мысың? Қора бейленмелі, мен невесті бар. Оның невестасы бар. Мен ойлағанша бүтіндей біткенскі егіт түгіл екенсің. Сеңа бірақ иләлерге керек. Неше мұнда бізге генә хатынлар белән сөйләнеп ятырга? Иленсті хатының қызың, хатын буласы қызың матурмысың? Матур инде, матур. Син нәрсә карыйсың соң аннан? Бар инде. Қызларны? Абый, давай не мешай, а? Тиешесі келмей мене. Тиешесі келмей аның, ай. Син
bugün nindi gün ekenini bilesin misin? Bilem de 9 may. Biliriz. Mene şul, biz suğuş bulmasın deyip üsken buğun. Bu günni kimni zingen? Ey, unuttum indi. Unutkan olay. Sen kim olursun sen? Trening manager. Nişip bulayındı bu? Trening karustıram indi. Nerсе turunda? Soң kişilerge bu tırmışta urunlarını tabırga, maksatlarına erişirge, gaylali bularga iretem. Anlaşıldı. Sen koydan nerse şişsin? Ник eligine aytdım beyte, ey abi buldu işit diyeme, harır. What yigitler. Sibirde de şuluk hal. Mında da şul maymun gibi şul ikrandan barmakları bilen eğlendirip oturalar. Hey, doktor. Özüm de bir WhatsApp'a girip sığayım hadi. Kora! Nişette ulanı! Kora! Sen misiniz? Sen kim bulasın? Min Samat. Oğlum kaydı, nihan er oğlum. Söylemedi. Eder bulam. Kızım gol ya. Minise ebige kunaqa koyttuk. Tuğanları. Hatanım Gülsine'nin tuğanı. Tuğanları, Gülsine. Enik oturup kaldın. Yok, ziyan yok. Bizler tuğanları. Hatınım Elfinur birden Murat işe kaydı. Yok, mene onu kurganı yok. No senin moğol. Kendine gelgenini de bilmeyin. Benim yanı bu işi aldığında sortaşıp, odaşıp kirip tüygendir deyip uli başlağanıydı bindi. Eviye birer halmandır bey. Bütün tuğanların cına. Yok, eviye nerse olsun. Evi yoksa selamet. Senin bilen bana yolsun çıkarı ol. Neyse koytatkandır Elfinur. Ömür koytatmağını. Sen niye korkkanını bilmişsin mi ne? Yok ne nege? Yanımda geyir. Senin hatının olay tügüldür bey. Niçin indi olay bulay? No, nişik gibi ettim. Oksa yarata mı? Ağlarını koysu yaratmayın. Şu. Ne? Sen korkkanını çınakta bilmişsin mi ne? Yok ne bölüm eğitiniz. Niye korkkanını bilmişsin? Yok deyin. Gacep. Etmeyeyim. Hatının stratejisen şişerge min bulmağan jigit tügel. Belki senin hatında barbarusu planın kırıp kaçkanlar. Min sizin ağlamayın. Size gel. Parale, minisette, yoğluğun bir gerek var turet, bir gerek birleşip turavuzun ya. Ey rahmet indi Ey, bana. sefer jigitli yanında elle kim tügel indi. Sen misiniz? Tamam. Mene Samat'ta koytkan. Sama, Koyttum ben kadını. onurluk da tügül şeşlerin de kıyılıp bitken iken. Yine özlerme hayatı. Kışı uzgermitirmey. Seni hatınının o. Yaşağında ne işke belli bulup kalsa haman da şul ki. Hay, sen minne yuvan bildi demekşi bulasın mılle. Min kuzunun dersi kime emme son ikinizi de bir kısını kursete. Gidelim onda. Kazanda jingü parada nişik bozdu. Heybet buldu. Başta harbi parat, anlar ölümsüz polk. Büyük yakşı yırtılgan idi. Uranı kışkırdın mı sen de? Kışkırdım. Yakşı iti kışkırdın mı? Heybetle kışkırdım. Malalis. Türü bilmeden urunap kaldın. Manda yıktı biz bugün. Bugün kazana gitmeyimiz mi ne? Yok. Manda kunabız. Eyde, oturun yanımda bana. Onda karası tügül. Eydegiz. Şunday matur günde bir ziyalışa beylem iti geldi. Kıkım. Oy, Bana sordu. ağzını da açma. Kakam ulamada. İşiniz balalar nereye kuzuyken neybeler alıp kaçmasın. Ne güzel bir şey. Tamam Misattay. Oo, Misattayga qulaq olib qal ekan. Ey, Ömer oğlum.
maqtab qına yürüsün. Allah'a şükür qayttılar oğlum, qayttılar. Eydesin de bizden bilen, eydeli. Minsatay, vaqtında qısan, bittin mi? Mana sen qalangni bilib qarshiraman degani. Eydeli, O'tirayda şey yo'qsin. Murat, sen kim bulasın? Men Tomatova, shu avulda yashayman, ishlayman. Oğul Savit oğlu ne? Bir siyaset olur. Oğul Savit'i. Oo, neşerli. Bir şey işte. İlenen mi? Yo'q abi, ilanmagan. Ish ko'p, vaqt yo'q. Mana bey. Forralli. Mana mende kız var. Hadi. Kızartmağız eli ulumni. Dünya beyesi yigit ol. Bütün halimni bilip dura. Bütün işlerimni işlep dura. Ömer üz ulum gibi. Allah'a şükür. Minsatay, Mansur boboyning qabrini buyadi. Şulaymini. Chordo'g'dan buyadi qabrini istapti. Bugun ilgirmadik edi. Ertaga Alloh bersa, bu qulaqlarga aytgan ekan. Ertaga Alloh bersa seni qabrga qo'yadi. Yorar oğlum yorar. Bek zo'r rahmat deymi? Yo'ra Minsatay, ishingiz uchun rahmat, ketdim, vaqtim yo'q. To'xta. Sen ol bitim veteranlarga shulay bo'lishasizmi? Alla mening olma pamag'inami? Qo'ldan kelgan Chapay, bitim veteranlarga bo'lishamiz endi. Veteranlar ko'pmasa oldi. Sug'ushda qatnashgan veteranlar qolmadi endi. O veteranlar Eshabiyimiz bor, Allohga shukr. Olanın barısına da yerden bitirge okşa koyan tobasın. Bırak karor, kimsesin düşürmese. Tilasang tavba apay. belki sana şunun için nesedir vaqt aytadilar. Şulay mı? Sizga narsa gavul, aydagi jing kuni bilan qutlashiq. Minsaning tug'an kuni bilan qutlaylik. O, bu ne be? Flash baştan cümle susacak. Yo'ra, ketib bilaman, vaqtdan. Bayağı ular kimlar turadi bizda. Bizde, senin bilen. Şu qanşıqlay bile turib aytmang. O'zining hisobi bor oqsib. Nefsege hisebi var. Ne faturani o'zgartirib ya? Nişigizde? Ne anlamadimmi ne? Yo'q, men setday ona deb kina taraf, monsa bütün ishim boshqara. Bu ne kunda bormadi ishi. Yo'q. Demak, fatur menimcha ali olmagan. Men setday aytdiray bu haqda. Bizga bildirga kerak. Sen nerseli benim fotin için bir şurası? Menga sana taqdimim bor. Dindi. Burada tuq sorqda isan qolatgan bor ya taqdim etam sana. Kelir shu. Başımda qotırmalı. Durursun ziyaret sileş. Eyde qovuştirib o'zlari. Kimlerini? Sening qizini mening malaga aylantiramiz. Alfredni G'oliyaga aylantiramiz. Ko'rmaysanmi ne? İkisidan xotirli bo'linglar. Sen bir tane morja kızı var dedin tugul musun? Natasha mali? Taşla sana. Bu bir bok mesele. Bir anı tez halitim. Mehabbet. Sen o'zin David boylik ortidan mehabbatini tashlab ketgansan, birda o'tirmag'ansan. Kim bilir? Belki men ömrüm boyu somaklı sog'lab yashaganimdir. Qizdirma oqirat. Somakning tishlarida ismini aytib sotashlarda bilishgan. Shul qozoqlarim uchun sendan kompensatsiya. Qizingni menga malaga berasan. Belki u fatir tegi yigit ismine yazılgandır. Yazılmagan. Ana, nişitib ma'qul o'tiradi. Ko'rmaysanmi de? Fatihda yozilmagan bu haqda bilsakda aytadigan. O bit olmaqda ko'rmaysanmi de? Oy xoy. Mana sen davulniqi birdan o'qib tugul ali. Shahar bolalari bitkiz iyalanar, alar bir-birsini.
Тұрмышты да болырлар ие, фотерлы да болырлар ие. Бұл бет екі құянны бір отыр деген сөз. Білмейм. Мен ойларға керек. Теге малайдан чоғына көріне бір сидетін айтуым. Бұл малайын Альфреднің кесіп тошаған тырнағын ала тұрмай. Бек секімлі көрнәлі, бошы да ішли кебек. Қызай, сен екі фұртта соғыш қалып бармады. Somad niye aytırıp iteli? Somad birini etmez. 30 yıl ilitliğinde bulsa komandaş olur. Ettirme bizde. Bilmeyim. Mağularga kirek. Mingi puan kırıp atası sidanda, bizge leyteyiz. No, minim hatım birer puan kırsa, bilip dururuz. İşinçi bütünlüğüne kılışa başlana. Kilelim anda. Ne olsa Tege ojdaha bizning bolalarni qovuşturmoqchi bular. Bizga bunga yo'l qo'yarga yo'ramay. Senin stratejik planın üzerdi mi ne? Barbarossa planı yimirildi mi ne? Deşme, şulay yo'qshi bulashaq. O yigitning misal için senin karşında ne kaybı var? Botir, şunun ismine yazılgan bulurga mümkün. No, hitrita indi güzel. Kirlistan birdekin tugel. No, bizga o'zi tugul. Botiri g'ina kerak. Nisima? Botir. Botir kerak bizga. Ömrüm boyu Disney'ni sog'inib yaşadın. Sana zor şans verirler. Qudaqıylar bulabız. Tağın nerede öyle çıkardın önce? Senin malayını onun kızına eğlendiririz. Bu malay bilen bu kız bu hakta bilemem. Bilirler. Niçin? Şulay gerekti. Mini fikrimse bu dürüst gamel tübür etino. Emine fikrimse. Bu fikriniz gamel. Hiç yo'q qishaqdasin edingdi. Nam yereydi benim. Ona aytuvga qolgash yo'q endi. Nik şirkeleri bulacak trende bitken tugulmaz endi. Nişi o'tirib qolgan bo'lsalar, naq shulay o'tiralar. Sening yigitning tigin nimasi bu? Qizlarga qiziqamazlar. Hozir bir elleringga zamonalar keldi. Kızıkmışı. Sen bir yere gidip kıdağı. Çok kısiyetli. Bu bir tertipli olay. Onları bir kızlar üzeri ezeksizdir getirişti. Nerseni? Anlamadım mı? Unuttum mu? Biz yaşağında şişlerini tuzatıp jibelerdik. İteklerini tortup koygan buladır ya. Oya barasın, bilir mi? Biz bitul. Bular biteli bir-birsine qo'shiq ekanini de bilmeyler. Benim kızımni ayıplama. Benim kızım yigitler qulunta tutugin. Yigitlerga ko'tarilib de qaragani yo'q. Ayıplarım tugullayınca kıdağı. Bilsin etti. Onları bir özün bilesin. Bir halkı jibegen halığı var. Ana, sanduğaçlarını gına al. Ona sanduğaç, ota sanduğaçka hot tırtmese, ota sanduğaçta soyulur. Şu, eline kozgaldılar yine. Koşuldu kimdir yeri bu ayanda. Hayırlı iş. Siz? Selam. Eydagiz menim bilan. Men bormay. Bugun klubda bayram bo'lar. Qiziq, anda narsa bular? Ну, o'yinlar bo'lar endi. Keyin konkurslar deganday salyut da bo'lar oxirida. Qiziq. Borasizmi? Ayda ketdik biz bilan. Bormay deydi, mitingda. Ayda qolsin. Ah şu kındı korak malay. Op gitti kızınla. Nerse benim kızım için bir sırasın hele. Molayın kaldı iş. Ne başılmışı? Kızın o platlar bir.
Kızım için borçlasın mı? Elle bizden fatir için mi? Oğlum Alfred, ilk oturasın siminde bir özün. Kim bilen bulum itaman? Nik gençler yığılganlar telefonda var mısın ya? İşim var mıydı? Telefonda mı? Ey, telefonda. Yaramay mende. Oy Allah'ım. Aman şuna eklesin. Bir işlerge de yaramay. Bitmegen telefondaga işsin bu, Kaman şu telefon, kaman şu telefon, Hayt. Aha. Korkuttun bit. Ne üzerine oturasın? Foliyeni kütem. Haya, Alfred'lenme. Yok. Teget pirsi bilen. Bilsine. Başlamasana. Utken bitken. Ne koştun sen tek şaptan? Korktum. Nerseden? Etiden, eniden, oldaşlardan yaldım. Neneydi bilmişsin geçine. Ulgun hakkındaki şireydim. Buldu Samat. Hazırın yavrusiyle şu demem ne yok. Bağlar üsüp jitken. Kızım Matur, sen aşağıdan. Ey, ortayıp bitken sileşirge girengen birey. Nik yaş vakitte etmedin sin şu sizlerine. Geç yapta sözlerinin gereği yok idi. Olağayga sözler bitmek yardım edeyken. Allah, üniversitede okutkanına bir optırağan idim. Bunday sözlerini ettiğine iki optırayım Samat. Anılsine. Samat, Anılsine. senin xotinin bizim bağlarını kavuşturmakçı bular. Heye bile. Bizge ona yol koyarga yaramay. Ne? Şulay, başkaça bu hakta sıramak. Sen üzermensin sine. Sen de özgermensin. Xotinin da bulgan ağına batırayasın. Beylenmenin fatınlar. Beylenmi, ojdahaga top bulgansın, jellevin mine. Jelleme. Erkenlerin benim bit yakşı. Usta, günlerin gilen var ya koşayım. Yaklaşık 10 yıllar koyacağım. Ay kızım, bir kızım. Әлі тағын да қызығы бар. Bir күні іште отыра солай. Сәуя апай келіп бірді. Інім уақытың бар ма сенің дей. Міне Сабира ойнап кетмесін тіптеп. Солай бір сағат тыңлап отырдым, 2 сағат тыңлап отырдым. Шундан ник сен менің уақытымды алып тұрасың деп шығарып жібермесін бе? Ярар мен иленген болсам, тәжірибем болыр езірек. Олар бит менің әтиген есімде. Шундан ошымдап шу өтмәгендір, Сабирым неше екен деп шығып жүгірді. Ник иленмисең? Башта әти вафат булды. Аннары әни авырый башлады. Шулай авылга кайтырга туры килде инде. Бик жәл. Син ник кияүдә түгел? Үзең шундый матур, сикемле. Белмим. Әтигә татар кирәк булды, әнигә бай. Кыскасы, бай татар табылмады. Бойлыктан не хикмәт? Алия, иң мөһиме мәхәббәт бит ул. İşittin mi? Nindi akıllı susuna yaşlardı. Yenip koramagan bit ol. Yenip korasın başta. Ondan sonra ikinci türlü soydu başlar. Boylukta gerçekten saksı şimdi. Boyun dağıtıldı bu öylesine. Мин дә шулай уйлыйм. Иң мөһиме мәхәббәт. Duruş. Мен минем кәчтемне. Bu. Kızım bir riza olup durduk şahına. Айтыны салкан була ул. Buza bit bu benim kızına. Buza. 30'da buzulsa da yarıydı. Boyda seni aşamadan. Seninle buza demekçi bulasın böyle. Kim gayipli? Yenen gündü. Haydi gittik kırı gel. Olmağını yolunuz koldurar mısın? Kırk ata yazantımız mı oğlan? Haydi. Тавышлар ишетелде. Әй, тышканмазлар туры. Куркам. Мин барында курыкма. Тиздән таң аташа. Минем аны бер кашында күргәнем юк. Әйдә, кашылыйбыз. Әйдә. Тик. Менә шулай брат. 55-кә җиттем, пенсияны куып карадым. Хәзер инде кул селтәдем.
Baribir tutturmasın, doğmayma. Siz ona narsa aytasınız keladi. Hey, sen pensiyaga chiqarsan, sen narsa bo'l. 7 yosh qizlarga, litseyga o'qigan bo'lib, bilashki sotib berasing-da. Ammo sen Sibirda tosh chiqarib qara. Har ishning o'z plyusi, o'z minusi. Shunga ko'ra aqshani qopchi qabul olasan sen. Ayttir edim-da, endi men senga yoramay. Xotinga so'z berdim. Somat! Haydi! Ne oldu? Ministerteyni hali noşağardı. Burundan da duranlay. Hey, onun burunda olsa men kişiye öküleydim indi. Yüksek silemeseydi şu şaş. Bir cümle söz yok mu ağzından? Ulan bu yol bir gidip oraydı. Ovuldan bir bunu çıktırganda bir. Hadi bir sırazat keler. Boran sizre bak. Bırak, tabii. Bizim bir valiye medüsiyesi bitirdi. Onu yatırgan diye. Hoştan da riyem, valiye. Benim hala. Olaydı ola. Hey, alı kişinin hali ağırayındı. Vay. No, qaradı bırak. Sen bir Gülsine'nin birinci muhabbeti bulup çıkarsın bulay bulgaç. Uzgan işga salavat. Men sen olib kelamaymansiz. Ukdan chiqqan, yilda chiqqan, no только sen posat qitilgansiz. Qonshi shol endi. No brat, baribir qopqansiz, brat, qopqansiz taqdir. Benim Elfinur'u, Elfinur. Elfinur deb sen. Elfinur deb mine sening o'ylab qaraganing bormi? Shu turda o'ylaganing bormi? Mine men turmushda qarab biringda bütün властьны uskuluna xotin solib boraman. Mine bizning buunni ularni olib bitirdilar endi. Mine sening molayni kishilerde sonamaylar. Biz o'zimizda g'ayiblaydi. Biz g'ayibli deb, no, neni g'ayib bo'lirga mumkin bizda? Mine o'ylab qarali. Avtobusda xotin qizlar, tramvay trolleybusda xotin qizlar, ular tizilishda yortisi xotin qiz. Olar trabada balani o'zlari yo'sarlar, o'zlari talarga baqdi. Onun zamanası shunday endi. Zamanani g'ayib demasin, zamona deyib. Mine seni kino qarara yaratasыңa. Yo'q, qarashtirib olmaymiz. Mine filmlarning yortisida harbiy prokurori, o'shuchisi, snayperi bitilse xotin qiz. No, oraqini yiffereler mola. Ağızda temaki. Trabara soğuşta irler nemislerini kırıp irmegen. Biz yine kırıp kayttık nemislerini deyip sili başlayacaklar. Ne görürsen ne şöyle bulaşak. Siz bunu ben ne teklesin istiyorsan. No, ben ettim bekinde anlamadım mı ne? Haydar. Qo'g'iz mashinani qo'lga ukol yasaga kerak deb tezgina rayonda aptekaga borga kerak. Mana yozuvlari. No, bo'lmaydi. Ishingda bo'lmaydi. Qixim. Sen to'g'ri qiximlab kelishing uni hali jimsiz. Oysam somarlarsiz. O borolmay ol yetermedi. Ishingda borolmay kim yetarsizni mashinani? Mana men? Ne olaysam da setirayib qopding. Ey bor. Yo'q, men bormay. Men setde ona kelsa, sen qog'ozingga qo'yib qo'ysa tag'in. Yo'qni siyamaydi. Somat Albatta prava. Ana. Ha. Qarab turib, jiyim buldiqsiz orqasida kishi o'tiramiz bitay. Hali shingilay geçtiğinde bu tip siyasında gel nokta koyurak gerek. Travmayalım, bilet alınmayalım. Ник tortib turg'iz. Travmayalım. Depressiya alın bu günlerde. Şuna hikmeti. Depressiya bo'lgan kishi yiqilib olmay odaqana. Bu uyanolmay yotqasaning dunyoda bir qamida bilmagan bo'lib chiqaydi. Nishlariga sing'a, nishlariga. Sizde de bilmez gayet bilsin hele ana. Nishlimiz endi nishlariga. Hozir men ularga yozib berdim narsa kerakligini olib qaytam dedi. Ömer'e? Niye onun Ömer'i var mısın de? No, kızım, malades gidin, oturasın. Hadi. Ben bir haftada anlamadım hadi. Bu ne dediğin söz? Valiya qizim, bor hali sinkiri olmagan yana kirili. Hali noshar bitagan yonda bu. Sen bulaydı iki türlü siyaşmeli. Senin molayına qizimni bera olmayman. Anlaysizmi sen shuni yo'qmi? Nerse? Sen şulayma niye? Sen artık kabul kıvadı kirek bu
Хайдар. Нинди хәлинде бу? Галия бит минут кыз. Дөресе шул, Хайдар. Син Себерке син. Нигә аны башлауга әйтмәдең? Нигә миңа кире чыктың? Бер күрүдә яраттым сине, Хайдар. Син ярата беләсеңме? Әйе, шул ялганым аркасында гомер буе газапланып яшәдем. Сине талап. Самат! Мин белмим. Самат бу турыда белмей. Аның монда гаебе юк. Монда мин генә гаепле. Самат! Туктале, bu jin xotini yuri etamanla, xotirsiz qoldirishimiz ne? Aytali! Галия алып кайтты. Туктатасыз. Бер миңа. Чиганың хәле? Монда минем хәлем начарайды әле. Нәрсә булды? Инекәш, авылда буш иләр күренә. Бәяләре кыйммәт түгелдер. Яхшы кеше яшәргә теләсә, бушка бирәбез. Нәрсә булды? Кит инде. Ну, әзрәк сиплисе була инде. Мин авылда калырга булдым. Минем кулдан эш килә. Кирәк булса, тракторына утырман. Нинди эш курстагы шуны намус белән башкарырмын. Чынлап та шойланыңызмы? Галиядә каламысың? Галия калама атын белмим мин. Аны Галиядән сорарга кирәк. Менә моннан сорасаң да була. Һавага чыгып утырсын диде Галия. Аллага шөкер, хәле дәрәтләнде. Аллага шөкер, балам. Кабасына да үз урынына утырды. Ярый, кызым. Рәхмәт инде үзеңә. Булларың йомшак икән. Шифаларың әйтәтәй. Ярый, Аллага шөкер улым. Аллага шөкер. Галия әйтте, даруларны алып кайтып биргәнсең икән. Рәхмәт улым, яме, рәхмәт балакай. Рәхмәт улым, рәхмәт. Нишлибез? Мин бер ни дә әйтә алмыйм. Нәрсә? Миңа бер ни дә кирәкми. Ой, хитр икәнсең син. Мин ахыргача бара торган кеше. Без инде Казанга кузгалырбыз, мин сәттәй. Шулаймыни? Кичәге сөйләшүгә нокта куярбыз. Син бит беләсең, Мансур бабай минем якын туганым. Син ул нәрсә инде син? Сине белән Казанга кайткач исәп ясарбыз. Нәрсә әйтәсең син балакаем? Ник шул фатир турында әйтте? Кая ул? Син беләсеңме иптәш начальник? Нинди фатир? Ник ветераннарга бирелә торган фатир турында? Без шуны алырга кайттык. Беләм яның, шуны эшләгәнсең. Кайда ул? Аңлашылды. Сез әле шуны алырга кайттыгызмы, якын туганнары? Инекәш, әйт әле шуларга. Бездән булмады инде. Ишеттер шуларга ирләр сүзен. Ул фатирда бүген торалар инде. Торалар? Әйе, балалар. Мин аны бүләк иттем. Бүләк иттең кемгә? Сез Минсәттәйне вообще белмисез икән әле. Минсәттәй яхшы кеше ул. Безнең авылда яшь гаиләнең йорты янды. Балалары урамда калдылар. Ветераннарга бирә торган фатирны ләшә башлагач, Минсәттәй аларны сатып, аларга акчасы белән йорт салырга булышты. Моны бөтен авыл халкы һәм район халкы куплады. Минсәттәй, ник алай иттең инде? Тәмам җиңгәләгәнсең икән. Самат, Алфәрит, киттек Казанга, йөрәгем кузгалды. Эй, алмапам. Самат! Гомере буе син шундый булдың инде. Ничек без моны онытканбыз икән? Күп нәрсәләр онытылган шул инде. Әйе. Виждан, намус сүзләре, бу сүзләрнең күптән ишетелгәне юк инде. Мин янда балам. Авылдамы? Әйе, авылда балам. Әйе, Гомер. Бик яраттым Галиямне. Каралы Гомер улым. Ник пунктка кеше зидриңишти? Ешо? Менә бит алтын ковлысы табылды. Молодец тәйн үзең, Минсәттәй. Хайдар, без нишлибез? Сине белмим. Мин монда калам. Менә Гомәр белән сөйләштек, авылда буш иләрдә бар икән.
Хайдар, Дүрт яғын қибыла. Машина миңа сенен бір нәрсе де керекмейді. Хайдар, кешер мені, Хайдар. Хайдар, кешер мені. Хәзер нишлибез инде? Анысын инде балакаем, әнә Гомәрдән сора. Тормыш дәвам итә. Ә хәзер җиңү көнен бәйрәм итәбез. Келген қонақларыбыз, хөрмәтле жюри әгъзаларыбыз. Безнең бүген сәхнәбездә үзебезнең авылдаш егетебез, хәзерге вакытта инде ул Казан утлар журналы баш мөхәррире Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Рөстәм Галиуллинның Шәгәндәй бер әби исемендәге спектаклен карап үттегез. Һәм инде бу рольләрне спектаклебездә башкаручыларны санап әйтмичә мөмкин түгел. Алар шын мәгънәсендә тырышып, бик борчылып башкардылар, чөнки алар безнең авылыбызның үзешчәннәре, профессионаллар түгел, шуңа күрә бик борчылдылар. Һәм инде иң беренче безнең Хайдар ролен уйнады Камил абый Габдрахманов. Гөлсия ролендә Фәния Сиразиева. Гөлнар ролендә Рамис Галиев. Халия ролендә Зәринә Гараева. Альфред ролен башкарды Раил Исмагилов. Айфинур ролендә Люция Закирова. Самат ролен башкарды Илмир Галиуллин. Һәм инде безнең төп ролебезне, әби ролен башкаручы, ул да булса Алия Шагиева. Иң зур рәхмәтемне минем әйтәсем килә шушы сәхнәдә басып торучы кешеләргә. Чөнки алар безнең өчен иң зур терәк. Алар үз эшләреннән җигреп кайтып, безгә репетицияларга ашыга-ашыга килделәр. Аларның гаиләләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки һәрберебездә гаиләле кеше, һәрберебезнең дә балалары бар. Шулай ук ирләре, хатыннары дигәндәй, аларга бик зур рәхмәт шушында җибәр вакытында бик зур рәхмәт сезгә. Безгә ачуланып алмагыз. Без сезгә бик зур рәхмәтле. Ә инде сезгә, хөрмәтле артистларыбыз, дип әйтәсебез килә инде безнең. Тормышта иң зур бәхетләрнең иң зурын телибез. Тазалыкның иң шулай ук кырыштай нык тазалык телибез сезгә. Һәм укуларыгызда, эшләрегездә, барсында да уңышлар гына сезнең белән йөрсен. Һәм без үз исебебездән кечкенә генә бүләкләр сезгә тапшырып китәбез. Хәзер миңа Алексей булышып җибәрсә, гафу итегез сезгә тамам. Һәм инде шушы спектакльнең кечкенә генә тарихында әйтеп китәсе килә. Алдагы мероприятиегә әзерләнеп йөргәндә без
Рөстәмнең әнисе Нурсия апайга килеп кердек. Ул инде безгә төрле информациялар белән булышкалый. Рәхмәт аңа. Шулай менә кердек һәм Бөек Ватан сугышының юбилее 75 еллыгы. Нурсия апай Рөстәмнең берәр язган әсәре юкмы дибез. Тукта кызлар булырга тиеш, нәрсәдер яза башлаган иде бугай, үзеннән сорагыз әле ди. Чыктык без Рөстәмгә. Алла рәхмәте. Бик матур итеп сөйләшеп, яра Шулпан, әле ул юк әле ул ди. Ну, мин сиңа 1-2 көннән аны җибәрермен. Шуннан да менә Ходай рәхмәте, 2 көндә 3 көн булдымы, ул аны минем уже почтага җибәрде. Biz аны чыгарып, һәрбер кешегә менә шулай эләшеп, һәрбер өйгә кереп, менә укып каралар, Рөстәм шушындай әсәр язган икән. Һәм бөтенесе шул мәгънәсендә ышаттылар. Безнең үзебезгә бик ышады, һәм бөтенесе риза булып, шушы әсәрне сәхнәдә куярга булдылар. Рөстәм шушы тиз генә арада безгә шушы спектакльне оештырып биргән өчен бик зур рәхмәт сиңа. Идея өчен Нурсия спасибо. Артистларыбыз сезгә рәхмәт. Һәм инде мин Рөстәмгә беренче сүзне Рамил Рафисович сезгә бирәмен. Менә 3 көндә язылган әсәрне сез инде күрдегез. Әле безнең моңа кадәр булган әсәрләрне инде без барысын да менә карап йөрдек. Әле моңа кадәр сугышның үзеннән дип әйтик инде, анда кемнәрдер офицерлар да бар, әбиләр да бар, бабайлар да бар, ветераннар да бар, шундый әсәрләр куялар иде. Монсы инде заман чара, башка чара, шуңа күрә әсәрләрнең дә, менә бу бәйгенең дә таләбен шулай итеп куелды, үзебезнең якташ язучыларның әсәрләрен сәхнәләштерү дип. Һәм инде әлбәттә һәр яктан үзенең язучыларын барлау, һәм дә менә безнең авылдан инде язучыларны барлый башлаганнар, һәм инде менә Рөстәмгә туктаганнар да. Әлбәттә, минемчә әсәргә инде нәтиҗә ясаучылар, бәя бирүчеләр, сез тамашачылар, һәм менә Рөстәм белән аның каләмдәшләре бүген бирегә кайтты. Мин инде беренчедән кунаклар белән таныштырып узыйм. Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зәйдулла. Менә бездә инде кунаклар бар бүген. Язучы, драматург Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Казан утлары журналының проза бүлеге җитәкчесе Камил Кәримов. Драматург, прозаик Гаяз Исхак исемендәге премия лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Таис оешмасы җитәкчесе Рәдиф Сәгъди. Һәм әлбәттә инде якташыбыз, авылдашыбыз Муса Җәлил исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, Казан утлары журналының баш мөхәррире, автор Рөстәм Галиуллин. Әлбәттә, мин инде уйнаучыларга никадәр имтихан тотканнарын күз алдына китерәм. Сез дә шулай күз алдына китерәсездер, чөнки алар менә шушы мәшһүр язучылар алдында, шушы хөкемдарлар алдында үзләренең әсәрләрен үзләре уйнап тәкъдим иттеләр дип әйтик. Рөстәм Галиуллинның әсәрен. Һәм Рөстәм шуннан да үзе дә инде менә монда шулай имтихан тотып утыра абзыйлар алдында. Чөнки алар иң шундай чик дип әйтик, якын тәнкыйтьчеләр. Сүз Рөстәм сиңа, рәхмәт. Мондан 10 еллар элек миңа Туфан ага Миннуллин белән күрше бүлмәдә эшләргә туры килде. Мин Иле журналында, Үзбәкстан журналында. Шунда ул инде Аятнага бер килә, һәм безгә әзрәк яшьләргә аны күрү бәхете теләккәндә кызык хәлләр тилиде. Ул 34 яшендә беренче спектакльне куя иде. Миндәләдә Сабир Өметбаев дигән режиссер куя, безнең авыл кешеләр дип аталар бу ялышмасам. Шунда спектакльне куйганда бер дама Туфанга карап тора, ул бик шилеп эшләп пьесасы инде, беренче пьесасы инде, минек шикелле үк инде. Шунда әкренләп Туфан абый бераздан кача башлый чыгып. Теге хурлануга түзә алмыйча инде. Шуннан ресторан тотып ала кулыннан. Утыр энемдә. Син әгәр хәзер чыгып киттең, бер кайчанда драматург була алмыйсың. Үзеңнең хурларыңны үзең карап бетерде.
Шундан соң Туфан абый карап тора, менә мин дә бүген берничә тапкыр чыгып китәм килде, ләкин артистлар бик әйбәт уйный, минем начар язганнарны алар әйбәт итеп уйнадылар, шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Бик рәхәт карап торды. Безне гафу итегез, тәмсезлекләр өчен. Икенчедән, аннан соң менә шул Кайла беренче пьесасын Кайла команда ядымда куйды. Радиф абый да бәлки шулайдыр. Ләкин үз авылында куйган шундый драматург бар микән бәхетле, үз авылыннан башлаган. Шуңа күрә сезгә теге ышанып куйганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Аннан соң менә монда безнең остазлар кайтты. Казанга чыгып киткәннән бирле менә 15-16 еллар минем остазларым, барысы да һәм бу безнең авылдан булган тарих түгел, безнең авылда мондый устал апалар да юк, безнең авылда алай торып әбиләрен талаучылар да юк. Шуңа күрә менә бу безнең авылдан түгел тарих, ләкин безнең авылга мине бишер яздым инде. Аннан соң менә бу сәхнәдә торганда да, утырганда да гел бәгъди әйтә бит мин белгән авыл дип. Мин дә уйлап торам, мин бу сәхнәгә авылда яшәгәндә чыкканым булмады диярлек инде. Соңгы тапкыр Әхәт Закиров призына көрәшкәндә чыкканым хәтерлим, 39 градус грипп белән төштем. Монда хәтерлим, шунда әллә шушмавыштан, әллә шурабаштан бер егет ләкте миңа. Мин дә тизенә җиңелермен дә, менеп китермен дигәнем, минем шикелле көрәшәлем драмалай булды. Ни юл дига алмыйм, ни мин дига алмыйм. Шуннан соң хәтерлим Нургали абый, Рөстәм абыйлар Мифтахлар барса мәрхүмнәр бит инде. Кычкырып җибәрделәр, әллә баян киш килде. Шуларны җиңгәнем, менә шуңа күрә ул һәр авылның үз кешесе, һәммәбез дә ул теге бик кадерле. Әле безнең авылда андый шәхесләр, пьеса яза торган, спектакль яза торган кешеләр бик күп. Алла бирсә гомер булса, әле безнең навасалар әле сәхнәгә күтәрелә, безнең кешеләребез. Шуңа күрә һәммәгезгә дә уңышлы. Рәхмәт. Алга таба да шундый спектакльләр булсын. Шундый куандырып яшәргә бик рәхмәт сезгә. Turmuşan spektakl qarab bitdik. Siz молодцы. Siz açıp bir aldınız. Büyük Vatan Soğuşunda Jingü'nün 75 yılına bağışlangan Jingü Kaytavazı Мәңгелек drama kollektivlarının rayon festivali konkursu katnaşışı Alasa Ауыл Мәдәният йорты театр коллективы диплом белән бүләкләнә. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә матур спектакльләр белән безне куандырырсыз дип ышанып калам. Тормышыгызда, гаиләгездә тынычлык, сәламәтлек, эшләрегездә зурдан-зур уңышлар телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең үз чиратыбызда бүген шушы тулы залларда безнең белән шушы авыл халкы килгән кунакларыбызга бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Вакытларын тавып, Рөстәмнең шушы әсәрен карарга килгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Тагын да безнең залларыбызда сезне көтеп калабыз, Алла бирсә. Гөлбик апай безнең инде һәр вакыттадан даими тамашачы. Аңа сүз бирмәскә мөмкин түгел. Хәерле кич, кадерле кунаклар, кадерле авылдашлар. Безгә бу театр бик тә ошады. Шул күңелемнән әйтәм, бик тырышып уйнадыгыз. Бик зур рәхмәт безнең күңелне күргәнегез өчен. Сезгә нәни генә күчтәнәҗем. Шәй эчәрсегез, яме? Елны сушкилар өләшеп чыккан ел безгә. Гадәттә, пьеса язарга хыялланмаган язучы юк. Һәрбер шагыйрь, һәрбер прозаик язарга хыяллана, ләкин аның кудрәте көче җитми. Нәрсә ул спектакль? Менә карап торабыз, тормыш бит инде. Әлбәттә, авылда мондый ситуация була алмыйдыр. Ләкин мин Казан тирәсендә туып үскән кеше. Минем авыл шәһәрдән 25 килә чакрым. Әгәр һәрбер илнең өенә кирип карасаң, мондый ситуация бездә мөгаен һәрбер иш айындыр. Ләкин аның өенә кирип булмый. Менә монда өйгә кирдек. Пәрдә ачылды. Сәхнә шушы пәрдәне ача. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, наласылар. Камил абый сүз әйткәннән соң инде әллә нәрсә эстәп әйтеп табамыз. Бу пьесаны мин әлбәттә сәхнәгә куйганчы укыган идем. Һәм ул миңа ошады шулай ук. Мин бик зур уңыш белән барачагына ышандым. Дөресен әйткәндә, аңа күп рецептмәләр кертсәң, ул профессиональ театрда да уйнап була башлады. Миңа инде мин бик күп менә үзешчән коллективлар уйнаган спектакльләр карарга туры килде миңа. Менә сезнең хөрмәтле артистлар теге чын ихлас уйнаулары миңа аларның бик нык ошады. Бер нинди теге
русча әйткәндә перегровкаларда арттырып җибәрүләрдә кайчагында әлбәттә теге каушап калулар әз генә бардыр инде, теге текстны төгәл генә ятлап бетермәү анда суфлар бар иде әлбәттә. Дулкынлану сизелде, ләкин ул дулкынлану безгә дә күчте, без дә алар белән бергә дулкынланып утырдык. Ул бит тамашачы белән сәхнә арасында ниндидер бер элемтә булырга тиеш. Менә мин аны шул элемтә бәйләнеш буларак кабул иттем. Рәхмәт сезгә. Безгә бик матур китап калдырды бүгенге көндә. Сезгә дә сүз биреп китегез. Иң беренче чиратта артистларга бик зур рәхмәт. Шәп уйнадыгыз. Мин Рөстәмгә күптән әйтә, киләдер инде, или ул минем сүземне чынга алмагандыр. Рөстәм әйтәм, синең бит проза әсәрләрендәге диалогларың драматургиягә якын. Ул аңа ышанып бетмәгәндер. Чөнки проза белән драматургиянең теле аерым алар. Ул драматургиянең теле тормыш теле. Менә тормышта безнең конфликтлар була бит. Талаш, бүлеш, менә бүген сәхнәдә без шуны күрдек. Монда инде драматургия теле. Әгәр драматургия теле сәхнәдә булмаса, халык аны авыр карый, артистлар кыен уйный һәм бик монотонный, бик авыр әсәр булырга мөмкин. Ә монда без бүген рәхәтләнеп карадык. Шуңа күрә Рөстәм, бу әсәреңне профессионал театрда куярга була. Эшкәртергә генә кирәк, тагын интригасын көчәйтергә. Монда инде синең әсәрең әзер һәм шулай дәвам ит, чөнки безнең арттан килүче әле мактанып йөридер без татарда Аллага шөкер 30 исән драматург бар дип көннән күп кими. Туфан абый китте, Резан Хамид китте, Гафур Каимов китте. Тагын кем әле оныттым, Рахай. Аманулла китте, бик зур яхшы драматург безнең достыбыз. Безнең арттан килүче яшьләр юк, шуңа күрә Рөстәм күп нәрсәләр сезнең кулда. Аллага тапшырдык җәмәгать, хәйрле сәгатьтә. Башлыгына да сүз йөгереп кенә диярлек театр карауына дигән фикер белән килдем һәм менә монда килгәч беразына каушап та киттем. Чөнки безнең бүген залыбызда шушындай хөрмәтле кешеләр утыра һәм безнең авылдашыбыз Рөстәм бик менә күңелгә якын кеше бит инде ул. Мин менә фикерләп утырдым. Аның бу әсәрен ул комедия дип тә карадык, әлбәттә моңсу комедия дип тә атадык әйме. Һәм безнең бу әсәребезне безнең авылдашларыбыз чыннан да чын мәгънәсендә дөрес итеп чагылдырдылар дип уйлыйм. Аннан икенчедән Нурсия ханым белән Госман абыйга бик зур рәхмәт. Шушындай матур ул үстергәннәр өчен. Нурсия гомер буе инде ул мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укытты. Һәм шушы укыткан чорда ул баласына татар теленең бөтен нечкәлекләрен, татар әдәбиятының бөтен нечкәлекләрен биреп өйрәткәнгәдер, менә Рөстәм аның иҗатында үскәнгәдер, шушындай, менә миндә шундый фикер туды, ул шушындай зур әсәрләр язучы кеше булып киткәндер. Инде сезгә гаиләгездә исәнлек, саулык, барыгызда гада сәламәтлек, шуннан да менә бу залда инде бик өлкән кешеләр дә бар. Аларның менә бу язучылар белән әле тере язучылар дип әйтик инде, алар белән аның күрешкәннәре дә юк. Менә бу безнең өчен бик зур шатлык булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Сәламәтлек, исән сау булыгыз. Һәм инде тагын бер монда хәтле килгәч, әрсезләнеп булса да, бер әйтеп китми булмый инде, белдерү сезгә. 25-е безнең Шимбәкән инде күбегез ял итә. Исән сау булса, Алла бирсә, сәгать 11-дә безнең җирлекнең һәм Игенче аграр фермасының инде отчет җыелышы була. Монда әлбәттә инде безнең район башлыгы Илшат Габделфәрович килә һәм ул үзе белән ветеринария хуҗаларын, шулай ук исполком хуҗаларын сораулар буенча алып киләчәк. Сезне инде без шушы җыелышта көтеп калабыз. Безнең отчетны тыңларсыз һәм җирлекнең хезмәтен һәм Игенче аграр фермасының хезмәтен бәяләрсез дип уйлыйбыз. Сезне сәламәт килеш көтеп калабыз. She
Şulay bulsun oğlum. Elde sen var tabiinin halin belirge. Mangay oturasın şunda Minsatbey. Ömürler uzman iken deyip oturamadı oğlum. 9. may bit oğlum. Şulay. Beyram. Mene Mansur abıyın gana şunşı. Mansur babayın gana şuşu beyramның kadrin bilmişe kitip vardı şu. Kitip vardı. Kızgaныш. 41'nin yazında soğuşqa kitkende mena barmak yana gaytdı. Qaranı özüm işingine qara düstirdim. Bu ten şikyat irlerge başını көтеріп de qarama deydi. Onları bilesin mi taraflarsa deydi. Nasa deydi? Gitler'nin vırık ostındağı mayığın özüm жылқып қайдам deydi. Bek şoyan kişi bulgan iken Mansur babay. Ne bizning alqışısı. Oy şulay oğlum şulay. Mene Mansur abıyın şulay kitip bardı şu. O vakit təlimina 15'de tulmağa deydi. Nindi o iraklarga qarau. Oğlum. Erta yazdan qara kuzga şapa suda buldu. Ondan urman kestik. Bek ağır bulgan, bek. Biz ko'rganlar oğlum. 44'ning ko'zinde Mansur babam qaytib düştü. 24 yaşlık yigitning jaralanmagan jeri qolmagan bo'lgan bit. Gospitaldan da ularga qaytarib jiberganlar. Mana şulay Жеңу күніне bir atına qola vafat buldu. Bit miskinkeyin. Bek kızgaныш. Mene şundan birlip bu ten iratlarga ko'tarilib ta qaraganim bo'lmadi oğlum. Ay canım şuşu Mansur'ның da kesilgen ömrüm menden yaşatasınmı? Şulay Minsatbey. Yarar gittim mi? Aşağı baray Minsatbey. Gidegey birimiz mi alaylar? Yok oğlum yok. Әлі 3-ші күнгіне көйліп deyip alıp qaytқан ең әпәнді. Yarar Minsatbey gittim. Bağır bir şey olma. Beyramlar kaldı. Matır sözlerde sili bilen biliyor. Çıkkına tıkanı. Yolum apayım. Demli işler bile bilip duramızınlar. Elekten akşam değilim bitsin. Sen madam ebideyde bir nıf atak yasam öyle. Elle sen evinin kuan basımı minik gibi güzerge irene deyip bilesin mi? Tanıştır uzun bilen. Elle tanımadın mı apa? Kimçeli, şınlak mı? Bayım iken boy bulgaç. Billahi bayım iken. Seni baydağız deyip hayır şeye kaldık da indi biz. Kına tıralı deminsime. To'xtali, merhum enem müderrisinin kızı deysen Gülsünya tügül müsün sen balam? Tanıdım bir olmapam, tanıdım. Şu bitmin Gülsünya bitmin Gülsünya. İşlerinle Gülsünya. Men olmapam, singler kulakka dip koydu gani. Eybet bolgan balam bayım degey. Manda orden, medaller. Kızıl Yıldız ordeni. Zat bağlı medali. Ebikey, elle senden imişlerini kıyak attın mı? Yok oğlum. Bu söz silemeseydi çocuğa. Korkayı bakıl kirmedi. Kirine kemikti o. Onun iri yıklayıp 3000 kilometre yol boyu takıldap kaçtın mı? Bulgan, hiç yapılmasın. Bulgan bit olma bak. Bulgan bit ol. Bulgan bit olma bak. Bulgan. Yorar bir tane kiyovga bergesiyen miyim? Ebikey, yüzünde bir zingokunu bilen tebrik diyorlar. Ebikey'im zingokunu kutlar olsun. Zingokunu nende bir graf bugün olma bandım tuğan.
Әлі туған күніңде міне әбікей. Бүләкләр қоясын ниште. Бүләкләрне. Тиішталында шушы тиішмаған. Әбікей, міне бүләклер. Алмапам, туған күн. Тоқтайынды. Міне алмапам, мұнда Сібір күштәнәшләре. Міне жемістер, конфеттер. Әмірамынысы алмапам. Сібірден қойқан жилет. Көрдің міне сал әлі бұл еске жилеттарымыз салылы. Ай, Аллам, тұт мән шәптірасың. Киәлі алмапам, киәлі міне бит нинди матур болды. Профессионал сатушы, профессионал инде. Озанды дейіп, алды да Сібірдікі дейіп, күзінде еммей бөләк ите. Нишлеп мин сезне ишек төбендә тотам соң, әйдәгез әле чәй эчәбез, әйдәгез. Куймагында Туктәле, алмапам. Син менә монда утырып кына тор әле. Бердә мәшәкатьләнмә. Кене бик матур бит. Матур биткән. Әйе, әбекәй, кене ис киткеч бүген. Матур. Алмапам. Менә табынны шушында гына кырык. Барысын да хәзер үзем эшлим. Син утырып кына тор. Кызым, я булыш әле. Бигрәк матур исем кушкансыз. Мин аны күргәнем дә юк. Себергә киттегез дә югалдыгыз. Бер хәбәрегез дә булмады шул. Менә әбекәй, шушы кыз Себергә алып китте дә инде безне. Институтны да тәмамлый алмады Гөлсинә. Кем гаебе белән диген? Сиңа ничә яшь соң? 30. Субханаллах. Бигрәк үзебезнең телдә сөйләшергә теләйгән. Автоматның кыска үчетләре кебек инде. 2-3 җөмләлек кенә сүзләр аны. Себердә туып сөйләшә алганы рәхмәт диген әле. Себер дип, Себер үзебезнеке дә ул. Кияведәмесең үзең? Юк әле, юк. Менә. Ярар, кызым, борчылма, үз насыйбың булыр әле. Булыр. Рәхмәт. Әбекәй, менә шул үзебезгә тиешле ялны исәп кайттык та инде туган якларга. Шушы бакабытын кыстырмаса инде. Яра, дәшмим, булды бетте. Мен алмапам, кызыбыз үсеп җитте. Син алмапам белән күрешмәдең әллә кызым? Киләле монда, киләле. Менә алмапам, кызыбыз үсеп җитте. Укуын да тәмамлады. Эшкә дә урнашты. Әйе, менә 3 ай сайын эшен алыштыра. Гаепләмәсәң аны. Менә дигән врач чыга иде бит аннан. Нидә училище тәмамлады бит ул. Әймә кызым, больницага эшкә дә урнашкан иде. Акча түләмәгәннәрне ул гаеплеме? Бездә врачларны бик рәнҗетәләр шул, бик рәнҗетәләр. Жан тартмаса да кан тарта дигәндәй, үзебезнең туган яклар барыбер чакыра инде. Галия кызым да Себердә туса да шушы Казан дип, Татарстан дип атлыгып тора. Әйе, атлыгып торабыз. Нәрсә алдалыйсың син? Инде тик кенә тор әле. Менә барыбыз да бергә җыелып, шушында кайтып урнашырбыз дип торам. Әйе, урнашырга исәп, әбекәй, урнашырга. Әйбәт булыр балалар. Ата-баба нигезенә якын булырсыз. Бик сөендердең балам, бик сөендердең.
eydəgiz əli. Şeylər işik, eydəgiz əli, balalar, eydəgiz. Eydə şey işəmiz, eydəgiz. Eydəgiz əli şey işik əli. İyi, mənə üç təməşigizlərdən avuz itigiz. İstərim ya, istər. Əli də yarısin var olmaqam. Məktəbdə oxuğanda da, institutda oxuğan yıllarında da minə gülsün giyindirəydim bir. İlk motor kette giyimler mindeydi. Eyye bir kendine akşuayı şeşe gidiydi bile şeşe giydi kızine. Ey gönürler. Şu kadar koytmay turganımızga gına şapkatam. Üst kızım gibi gidin mi yok ise? Ey olmapam. Başta kız tudu, ondan sonra malay. Malayımızda var mı ne? Ey barlıkka var indi. İlerleydi o olmapam. Koytmadı indi anası. Yok koytmadı, ilerleydi o. İki balası var indi ana. Bizim Müslüman kızına mısın? Yok indi olmapam, koyan kilsin. Marşa buldu indi kilenim. Nişletesin indi ana. Zaman nafeti indi, zaman nafeti. Onun karavı ınıklar Kıttay şahsiyle şebeke. Ne? Nişlesin indi olar, tire yok da gel Kıtaylar bana bulgaş. Ey de güzeli. Olmapam. Kolye kızım bu yeli şu telefonunda. Bugün bir olmapamның tuğan günü. İkilete beyramın bilen olmapam. Rahmet kızım rahmet. Başın işli, gözün küre, kulağın işite. Mıntı selametli hazırıydı bizde de yok. Ey de güzeli. Şuşu beyramını kumullayıptırı bu kerigeli. Ey de kızım kerigeli ben. Dudek basmaz dilde kazudek. Basmaz dilde kazudek. Kıyıga. Bak. Basmaz dilde kazudek. Basmaz dilde kazudek. Kıyıga. Bak. Bakım kırlayın dedim. Ay şuşu tuğan günümde, şuşu tütemle eybirler yanında, tügereklenip oturmağanıma indi bir köpten şu nişik kaytıp düştünüz balalar. Min sine bir koşanda anlatmadım olmazsam. İyi, unutmadı abike, unutmadı. Yaşı okul kirebi olmazsam. Olmazsam bir yolcusu yotadır indi, buluşurga bir kişisi de yoktur deyip, gel bırşılıp yotadırgan idim. Ol bir galana abike imcıklaganda, ol bir galana indi, gül sinegine öyle baktindi. Doğru güzel canım. Nerse hamam bitinisine kısılıp oturan sine. O yerde oğlaylanıp kılıp zele. Yarım. Sine keyim. Hadi eyle kızım bak. Oğlunu korup kırayım. Oğlunu Biz bunda olmaktan bile ilk öldürürüz. Rehallenip çileşip otururuz. İrden ummadım min olmaktan. Gül min yerip yerdi. Sibir'de de durmuş yerin gül min torttum. Ni kolay deysen indi, büyük yaxşı kişiga şağa, zorlanmalı yürünen yok. Ni yurt çirgeysi gitmedi, ni maşinalar kızıkmadı. Son dünya baylığın jiyi bitirip bulmi bitindi bala. Turmuşunuz tügarek bitindi. Olmapam, bilmiysin hallerimizni. Haydar zorlanmasqa koşkan idi deydi. Min siler işitmide olanmışsın. Şehir şitinde, nahallı paşılıkta, kiskine tavuk kitabları hatırına götürtürdük. Onu sılda jimirli bite yazdıydı. Sizin avulda 10 yıllar bütünley de yok. Molay dayında otası gibi bir buzav, kilin yurtuna koştu. Mına şuna kuranında soytup tüplerler biz deyip duraman olmapam. Allah Teala özünün bendelerini taşlamıyor balam. Biraz turmuş kiyine düşüngençi olmapam. Sinde turup dursak diye deyim hele. Ey mirke, ko'nglim keng, bor
қада орын жетер бала? Ondan soň almapam, awuldaşlardan da yok bitinde. Korkpaymış gününde yopa yolguz koldurganlar diýerler. Nerseýdi kızım? Yok. Awuldaşlar da, görşiler de bütün halimdigine bilip turalar. Allah'a şükür balam, Allah'a şükür. Ey almapam, olar baribir şik bitinde. Biz bit tuganlar. Ondan soň almapam, korklup günlerinden soňky günlerçe ýolunda bulasym kile. İgerekli oylarım eşime rahmet indi baba. Olmapam, mine üzüm mine ömür boyu yolguz yaşageç, Haydar bilen sana bir tuvasında kıyın bolar indi. İme, mine hükümet, tol veteranlarına fakir birer sen bana bilesindir indi ime olmapam, işitkensindir. Bilem indi onsun, bilem. Mine şunu bir gede olup bir yağa kirek olmapam. Sen borçulma, bütün meşakkatlerinde üzüm haliklermin. Mine şul fatirni kozandan olup, Haydar şunda yaşasa, emin seni mında üf giytip kine terbiyelermin. Olmapam. Ey günde yorar diyenin yapmapam. Yorar diyenin. Oğlum kilip şimdi bu kaymazlar. Bu kaymazlar. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Tanıdım ben İsset'ten. Elfin ordiyse. İyi yaşın. Güzel balayım. Hallerim var. Allah'a şükür. Ben nasıl? Oğlum Alfred. Gilelim oğlum. Gilelim. İstenir şeyler. No, bizce Alfred. Solar şuna uçtularım ne? İstenir. Şemsiz. İsen mi oğlum, isen mi? Kapıydınız. Mi sizni tanımayım. Siz mi İsset'tenin kuşusu tuğuldur bit. Nindi kuşusu bulayım minanın. Şehirden koyttum. Minanın yakın tuğanı. Tuğanı? Tuğdalı. Niyan tuğanı var mı niyeli? Yıgıl üzerine kaldı bit. Minamin. Merhum Mansur Baba yağından tuğanı. Minamin. Üzü yağından. Nin yakın tuğanı. Tuğdalı. Sen bit. Tege Gülsine bilmez o? Ey şu. Gülsine. Seni de tanıdım mı? Ник siz tege Sibir yağına koşup kuşup gitkeniniz tügülmez o? Ey biz Sibir boyları. Mene bir durmuş diyeni, minnen 2 klas tüben okugan idi. Ey ne güzel şey işi geri balalar. Ey ne güzel şey. Tuğdalı İsset'ten. Bu ümitsini tuğan gene. Baranı mine şirap işlerine şerin var bir tane. Girek tuğulindi bala koyu. Tuğdalı, tuğan üstünün kıymetine git. Bu da sana kuş boğazan kuş tanesi. Olay bize temlek şey işe biz hayır. Rahmet indi bala. Emine nasıl indi? Sana boğazan yolladı. Koran indi, madır yolu vakittir. Telemişsin var. İyi, soları bu hayışı yolluklarında. Koyan doğup gidiyorsun bu hayışı ne? İyi, yaşadık kıymalı güzel. Başındağısı matura idi de indi между прочим. Ay, iyi otur buldu. Koran yaşadık ne? Rahmet kızım rahmet. Bir zorladın Alfin'i, bir zorladın. Dünya olup, gımır kütüpte gitken. Yakınlara irtibarda gittiğinde. Sen Kozan'da yaşıyorsun musun özü? İyi. Fatirin var mı? İyi, Allah'a şükür. İş bölmeli. Kozan, kolsuzumın dağına indi balam. Koytmadı kız da indi şunda. Tip negiz kolma açtım. Kışı meşakkatler jinisi biz kilmedin de. Şulaydır indi balam, şulaydır.
Менә улым Әлфәрик белән зиратларга барып Мансур бабайның каберләрен чистартып кайтсак дигән иде. О, бик саватлы булыр кызым, бик әйбәт эш булыр. Менә мин үзем йөри алмыйм шул хәлдә. Мин дә барырмын. Үзебезнең якның каберләрен карармын. Эй, балалар, бик зур рәхмәт үзегезгә. Шушы көнне ничек миңа шундый бәхетләр бирде бу Ходаем. Карале, без кунып китсәк, синең ирең кайтмадымы әллә? Эй, кайта ул кайта. Бүген бит 9 май бәйрәме. Шунда катнаша, махсус ура кышкырга чакырлар. Ул ураны яхшы кышкыра. Эй, кайта ул кайта. Самат мәлисеме? Эй, Самат. Самат? Син аны беләсеңме? Син бит беренче мәхәббәтез. Син айландымы юк? Эй! Гомере буе уңышсыз кеше булды инде бахар. Кая яшисең үзең? Ник олай дисең син? Карале, минем Саматым бик хөрмәтле кеше. Университетта укыта, между прочим. Алай. Университетте biz кунып китсәк, безгә урын табылыр бит. Башка туганнарыбыз да юк инде. Ник Казан якында гына бит. Монда без кунарбыз дигәнем. Балалар, күңелегез киң булса сыярсыз. Менә без үскәндә бик күп булдык. Барыбызга да урын җитте, Аллага шөкер. Минисетте рәхмәт инде бик зур. Караны мин синең эшләде. Хакта Самат белми әле. Ул югында әйтеп калыйм әле. Без синәдән сыр түгел, ул Себеркә Себер кешесе дип әйтә. Ерактагы. Шушы Әлфредне өйләндерәбез бит әле. Шулай инде. Кызы кайсы якныкысы? Казанныкыла. Татар кызы булмады инде. Исеме Наташа. Шулай инде. Бер нишләп тә булмый. Яшьләр бит хәзер үз сүзләре. Аннары Алланы тыңламыйлар. Сиңа бит зур йомыш белән кайттык бит әле Минисәттә. Без бай кешеләр түгел инде, үзем беләсен. Аннары яшьләрнең тормышлары барып чыгама, бик шикләндерә. Аннары Наташаны безгә пропискага керсәк, оралары шуфынышы бозылышы бетмәс икән дип шикләнеп куям әле. Шуңа күрә зур йомыш инде сиңа. Карале, Минисәттәге хөкүмәтнең карары бар бит әле. Ветераннарга фатир бирү турында. Дип әйтәм инде. Син тол ветераны, сиңа һичшиксез тиеш инде ул. Тиештер инде, Әлфинур, тиештер. Әгәр дә мәгәр әйтәм, Наташа белән Әлфредне шул сиңа пропискага кертсәк, ул тиз арада булып куяр иде. Хөкүмәт бит быел олылый ветераннарны. Калганы Казаннан алуны үзем хәл итәм иде әле. Һай, Әлфинур, шушында гына тынычлап үлсәм иде. Олай димәле, бушка билән дигәндә алырга кирәк. Аннары син анда тормассың. Әлфред белән Наташа торыр. Сине алай дисә, соңгы юлга үзем затырмын карап тәрбияләп. Аннары бит фатирыбыз иркен Аллага шөкер. Аны бит инде картайгаштан башы да кирәк инде. Казанда ул бит якында гына. Җәеп авылда торсын, кышын Казанда ала бирсен. Караны син моны әйт. Гомер исенә дә алмаганны фатир бирәләр дигәч кайтып җиткән әйт. Ник? Бәтеш, нәсәсе гаебинде аны. Булай ишмаса яшьләргә ярдәм булыр иде. Карагыз әле, балалар. Мин киреп ятып кына торымчы. Башымда әйләнеп торасыз, үзегез шәйләп алырсыз, яйма балалар. Бар әле, барамакам, бар әле ятып тор әле син. Ярар балам, ярар. Бар әле алмакам, ятып тор әле син. Бәлки аның андый туганнары тагын бардыр,
әйтәсің? Бір ялғызы қалды бит ол. Юғаны туғанлары жоқ. Менә мин бар. Никсен бит енді Сібір байы? Мұндағы бір бөлмәлі фатирға қалмағасың? Аян біләсің. Бәтіш. Саматқа бит өзен, жейді, бейді yazып әтқасын. Өзегізінің байлықлары тұрында мақтаны. 6 квартиры, 2 йорт, 4 машина, 12 тұр, таны әнеле тұрында. Ник кіші қатын ұқыдың сіне? Ник самат ұқыды? Сине, қорады. Сібір байлары не жейді байтып матып ешілер дебе? 6 фатир янына, 7-шісі де томаңына бұлыр әлі. Olma ешті фатирны біз аларыз. Неше кенде? Сібір кішісі. Сен анымдағы фатир нәсәге? Нек қозанға қойтарыз? Шул байлықларını қалдырып па? Әйе, қалдыр. Міне түрек. Ой Алла. Қараны міне түрек. Yok idi. Fatih bizdeki. Samat babay, Mansur babay soğuşta katnaşkan. Şol yaralardan urgen. Fatih bizge ettiğiz. Siyeminde hakkın yok. Oy canım. Koyak bu senin bugün baban. Koyavın. Yok baban. Fatih olma bana biriyle. Şuna göre. Ул фатирны біз алабыз. Ишетсең қыларым. Фатир бізге тиер. Точка. Әлі. Үлішіп наташасыз үйдес. Қаншықлар. Исәмсіз. Исәмсіз? Кім деп білейді? Әлфинор. Мен исәттейін туғаны. Еренің туғаны. Фатир даулап ерияне. Менің қатын дуслашырға да ирен ілгірген. Конкурент деймек. Жайма. Бізге тиіші фатирны үзләштіресі болған әлі. Әлі яры қайтып ілгірдік. Фатир бізге тиеш. Хайдар? Ой, бұзау! Қырылдатып қуып шығарасы бұрынға. Ұлым беріп кеселешіп кәті. Біз сенен мұңаршы үзіне тиішіні ұшқындырмады. Bu fatirden. Bu yıkta ben fatirsiz çıkmayayım. Sineli Alfinur'du, bilmişsin. Birini tügel işini kunarmı? Sınır baylarına bir şıptırgamında koya gelmiş hep koralar. Ben koralar. Sınır hayışırsın. Bir joysuz нәрсе бар. Jonыңны сигарып салып сөйләшүлек кеше табып булмай. Вот замана. Олия! Кім бұл? Қайын білейін бірінші көремей. Брат? Кім бұл? Мен. Білесің аны, yanında şunday matur kız otura, әнің танышасы да келмей. Сен кім боласың? Альфред. Жоқ, мен Хайдар абайың болам. Нишләп отырасың мұнда? Қонақа қайтты. Кімге? Әллә тағам, исемләрін білмеймін, әнеден сұра. Әйбәт. Нишләп янында отырған қыз белән танышмыйсың? Күрмәдім мен әні. Tanıştırayım mı? Қора бәйләнмәлі, мен невесті бар. Оның невестесі бар. Мен ойлағанша бүтіндей біткенскі егіт түгіл екенсің. Сеңа бірақ иләлерге керек. Неше мұнда бізге генә хатынлар белән сөйләнеп ятырга? Иленесті хатының, қызың, хатын боласы қызың матурмысың? Матур инде, матур. Сен нәрсе қарайсың соңаннан? Бар инде. Қызлар мы? Абый, давай не мешай, тиешесі келмей мені.
Yaşası kilmiyor onun ay. Sen bugün ninde kim ekenini bilesin misin? Bilem indi, 9. may. Biliriz. Mene şul, biz suğuş bulmasın deyip üsken buğun. Bu günde kimni zingen? Ey, unuttum indi. Unutkan olay. Sen kim olursun sen? Training manager. Nişip bulayındı bu? Training karustıram indi. Nerсе турында? Соң кішілерге бұл тұрмышта орындарын табырға, мақсатларына ерішуге, айлалы бұларға үйретем. Anlaşıldı. Sen koydan нәрсе işleysen? Ник әлігін айттым бейті, ей абы бұлды шеттейме, харыр. What yigitler. Sibir'de de şuluk hal. Bunda da şul maymun gibi şul ekrandan parmakları bilen eğlendirip durarlar. Hey, to'xtadi. O'zimda bir WhatsApp'ga kirib sig'ayman hali. Qora! Nishati ularni! Qorani! İstemsiz! Sen kim bo'lasan? Men Samat. Oğlum Nihan oğlum. Selamet ey. Eder bolam. Kızım bol ya. Minisa abiga bunaqa qaytdik. Tuğanları. Xotinim Gülsine'nin tuğanı. Tuğanları? Gülsine? Enik oturib qolding. Yo'q, ziyon yo'q. Bizlar tuğanları. Xotinim Alfinur birdan Murat ishga qo'yadi. Yo'q, mana onu ko'rganim yo'q. Nur sening mo'g'ay. Kimlarga kelganini de bilmaydi. Mening nani bu eshik oldidan sotashib, odashib kirib kelgandir deb o'ylay boshlagan edim endi. Abiga bir ham mandir ber. Nikotin tuğanlarni jig'adi. Yo'q, abiga narsa bo'lsin. Abi yo'q, sog' salomat. Sening bilan menga yo'sin chiqarib ol. Narsa qaytatgandir Alfinur, nima qaytatmanni. Sen nega qaytganingni bilmaysanmi ne? Yo'q, nega? Yanımda gel. Senin xotining olay-bolay tugildir bey. Nichingda olay-bolay? Yo'q, nechik deb aytdim. O'xsha yaratami? Ularni qo'ysa yaratmaydi. Shu. Ne? Sen qo'yganingni chinaqta bilmaysanmi ne? Yo'q, endi bilmayman, aytingiz. Nega qo'yganingni bilmaysan? Yo'q deyin. G'ajab. Aytmayim. Xotinning strategiyasini shisharga men bulmagan jigit tugel. Balkim sening xotinda barbarosi planin kirib qaytgandir. Men sizni anglamayman. Sizga. Qarale, minisette, yo'g'lig'im begirab matoret, begirab kelishib turamiz. Ey, rahmat endi bolalar. Sibir jigitning yonida alla kim tugel endi. Samsiz. Mana Samatga qaytgan. Samat? Qaytdim men qadrli. Tanırlıkta tugul şişlerin de kıyılıp bitken iken. Nega o'zgarmayapsan? Kışı o'zgarmay turmay. Seni xotiningni ol. Yaşağında ne ishga belli bo'lib qolsa hamon da shu ki. Hay, sen meni yuvan bildi demoqchi bo'lasan malla. Men ko'zimdan dirsi kiymayman so'ng ikkingizda bir qisilib ko'rsata. Gidelim. Qozonda jingi paradi nishik bo'ldi? Aybat bo'ldi. Boshda harbiy parad, annar o'limsiz polk, bek yaxshi yig'ishtirilgan edi. Uranni qishqirdinmi endi? Qishqirdim. Yaxshi etib qishqirdimmi? Aybatlab qishqirdim. Malalis. To'ri bo'lmadan urinib qoldim. Manda yiqdi biz bugun. Bu qozonga ketmaymizmi ne? Yo'q. Manda qonamiz. Eydi, o'tirmamda. Anda qarasi tugul. Eydegiz. Şunday mağdur günde bir yığılışa beylem itigeli. Kıkım. Ağzını da açma. Kakam İşigiz bolalar nereye kuzluşan meyveler alıp qaytmansın. Ne güzel bir şey. Tamam Misattay. Oo, Misattayga quloq olib qoldik. Yig'in merug'in maqtab
кына йөрисең. Аллага шөкер, кайттылар, улым, кайттылар. Әйдә син дә безнең белән, әйдә. Мисәттәй, вакытында кысан биттеңме? Менә син хәлеңне белеп кәшегәм дигән иде. Әйдә, Утыр әйдә şey йоксың. Рат, син кем буласың? Мин Самат була. Шушы авылда яшәйм, эшлим. Авыл советы улы. Персиятел улы. Авыл советы? Начальник. Ничә яшьтә? Өйләнгәнме? Юк әле абый, өйләнмәгән. Эш күп, вакыт юк. Менә бит. Паралле. Менә миндә кыз бар. Әтей, кызартмагыз әле улымны. Дөнья бәясе егет ул. Бөтен хәлемне белеп тора. Бөтен эшләремне эшләп тора. Гомер үз улым кебек. Аллага шөкер. Мисәттәй, Мансур бабайның каберен буядык. Шулаймыни? Чардуганнан буядык, каберен истәптек. Бүген өлгермәдек инде. Иртәгә Алла бирсә, бу кунакларга кайткан икән. Иртәгә Алла бирсә сине кабергә барам. Ярар, улым, ярар, бик зур рәхмәт, димме? Ярар, Мисәттәй, шәйгез өчен рәхмәт, киттем, вакытым юк. Тукта. Син ул бөтен ветераннарга да шулай булышасыңмы? Әллә минем алмапама гынамы? Кулдан килгәнчә апай, бөтен ветераннарга да булышабыз инде. Ветераннар күпме авылда? Сугышта катнашкан ветераннар калмады инде. Кал ветераннар? 3 әбиебез бар, Аллага шөкер. Аларның барысына да ярдәм итәргә акча каян табасың? Прокурор кеше кисәсен тикшермәсә. Теләсәң таула апай. Бәлки сиңа шуның өчен нәрсәдер вәгъдә итәләрдер, шулаймы? Сезгә нәрсәгә ул? Әйдәгез, җиңү көне белән котлашыйк. Мин сабин туган көне белән котлыйк. Менә мин. Флеш баштан зүлле сүз чыга. Ярар, китти биләмә. Ая гомер, безгә тутырады. Бездә, синең белән. Шулкан чыкмай, белә торып әйтмәй. Үзенең исәбе бар аксып. Нәрсәгә исәбе бар? Ник фатырны үзләштерергә? Ничек инде? Ник аңламадыңмы? Юк, Мисәттәй аңа улым дип кенә тора. Монсы бөтен эшен башкара. Бу нетендә бармады кеше. Юк. Димәк, фатыр Минемчә әле олмаган. Мисәттәй әйтер бу хакта. Безгә өлгергә кирәк. Син нәрсәле минем фатир өчен борчыласың? Миңа сиңа тәкъдимем бар. Нинди? Булыда тук сорыкта исән кала торган вариант тәкъдим итәм сиңа. Килер шул. Башымны катырма әле. Турысын ярып сөйләш. Әйдә, кавыштырыйк үзләрен. Кемнәрне? Синең кызны минем малайга өйләндерәбез. Альфредны Галиягә өйләндерәбез. Күрмисеңме? Икесе дә фатырлы булулар иде. Ник син бит аның морҗа кызы бар дидең түгелме соң? Наташамы әле? Таштасана. Бу бик мәсьәлә. Мин аны тиз хәл итәм. Мәхәббәт. Син үзендә бит байлык артыннан мәхәббәтне ташлап киткәнсең, бер дә тормагансың. Кем белә? Бәлки мин гомрем буе Саматны сагынып яшәгәнмендер, Кыздырма ахирет. Саматның төшләрендә исеменне әйтеп саташуларда бик җиткән. Шул газапларым өчен синнән компенсация. Кызыңны минем малайга бирәсең. Бәлки ул фатир теге егет исеменә язылгандыр. Язылмаган. Әнә ничек матур дип утыралар. Күрмисеңме ди? Фатирда язылмаган бу хакта Мисәттә әйтергә. Ул бит олмакты күрмисеңме ди? Ой хай. Менә син дә авылныкы. Бер дә вакыт түгел әле. Шәһәр балалары бик тиз ияләнәләр алар бер-берсенә. Тормышты да булырлар ие,
Фотерлы да болырлары. Bu bir iki kuyanla bir oturdugan söz. Bilmeyim. Mena oylarga kerak. Tege malaydan içi oğuna kurna bir sinedin aytıyorum. Ol malayın Alfred'nin kesip toşağın tırnağını alatırmay. Büyük sikimle kurneli. Boşu da işli kibik. Kızay, sen iki fırtta soğuş alıp varmadın. Somat niye ektirip iteli? Somat birini ekmez. 30 yıl ilitmin gibi olsa komandaş olur. Ektirme bizde. Bilmeyim. Mağlarga kerak. Mingi puan kırıp atası sizden da bizge deytiniz. No minim hatım birer puan kırsa bilip dururuz. İşinçi bütünlüğüne soğuşa başlana. Kilelim anda. Tege ojdaha bizning bağlarını kavuşturmakçı bular. Bizge mına yol koyarga yoramayın. Senin stratejik planın özgerdi mi ne? Barbarosu planı jimirildi mi ne? Deşme. Şulay yokşu bulaşak. Ol yigitning misal üçün senin karşında ne kaybı var? Batır. Şunun ismine yazılgan bulurga mümkün. No hitrita indi güzel. Kirlistan birdekin tugel. No bizge kuze tugel. Batırı gına kerek. Nisma? Batır. Batır kerek bizge. Ömrüm boyu Disney'ni soğunup yaşadın. Sana zor şans verirler. Kıdakıyla bularız. Daha ne söyleyip çıkardın ince? Senin malayını onun kızına eğlendiririz. Bu malay bilen bu kız bu hakta bilemem. Bilirler. Niçin? Şulay gerekti. Mini fikrimse bu dürüst hamel tübüle seni. Benim fikrimse bu bir dürüst hamel. Hiç yoğurt kışaklasın idindi. Nam yereydi benim. Ona ituga kalgaş yok indi. Şilkeleri bulacak treni bitken tügülmez indi. Nişi oturıp kalgan bulsalar, ne şulay oturalar. Senin yiğitin tigin neymesin o? Kızlara kızıgamazlar. Hazır bir ellerinde zamanalar geldi. Kızığa, kızıkmışı. Sen bir yüreğinde kıdağı. Çok kısiyetli. Bu bir tertipli olay. Onları bir kızlar üzeri ezeksizdir yetişti. Nerseni? Anlamadım mı? Unuttum mu? Biz yaşağında şişlerini tuzatıp jibelerdik. İteklerini tortup koygan buladırıyız. Oya varasın, bilir mi? Biz bitul. Bunlar biteli birbirine koşuk ikenini de bilmiyorlar. Benim kızımla gayipleme. Benim kızım yigitler kulunu tutugün. Yigitlerge köterilip de karağanı yok. Gayiplerim tügülleyinde kıdağı. Bilsinekte. Onları bir özün bilesin, bir halkı jibegen halığı var. Ana, sanduğaçlarını gına al. Ona sanduğaç, ota sanduğaçka hot tırtmese, ota sanduğaçta soyulur. Şu, elle kuzgaldılar indi. Koşuldu kimdir yeri bu bayanda. Hayırlı iş. Sen siz? Selam. Eyda kız benim bilen. Min barmayım. Bugün kulta beyran bular. Kızık, anda nerse bular? Ну, oyunlar bular indi. Konkurslar degендей. Салют da bular burada. Kızık. Nurda bulaşar. Barasız mı? Eyda gittik bizim bilen. Var mıyım diyeceğim, mitindeyiz. Eyda olsun. Ah şu kındı korakmalay. O gitti kızınla. Nerse benim kızım için bırşılasın eli. Molayın kaldı iş. Ne bırşılmışı? Kızın oklatlar bir. Kızım için bırşılasın mı? Elle bizden fot yerişin mi?
Алып әлсіз, отырасың симында, бір өзен. Кім білен болым етағын? Gençler жиылғаннан бunda бар mısın? İşim var mıydı? Telefonda var. İyi, telefonda. Yaramayım ben de. Oy Allah, Kalın şuna eklesin. Bir işlerge de yaramayım. Bitmegen telefondağı işsin bu. Kalan şu telefon, kalan şu telefon. Korktum. Nereden? Etiden, eniden, oldaşlardan yandım. Neydi bilmişsin hakikaten? Ulgun aklındaki şireydim. Buldu Samat. Hazırın yavrusiyle şu demem ne yok. Bağlar üsüp jitken. Kızım makul, seni aşağıdan. Ortayıp bitkes sileşirge girengen birey. Nik yaş vakitte etmedin siz şu sizlerine. Yaş yapta sözlerinin gereği yok idi. Olayga sözler bitmek yardım edeyken. Allah, üniversitede okutkanına bir aptırahan idim. Bunday sözlerini aytığına iki aptırayım sana. Sana? Senin xotinin bizim bağlarını kavuşturmakçı bular. Bilem. Bizge ona yuquyarga yaramay. Nik? Şulay, başkaça bu hakta sırama. Sen özgermensin seni. Sen de özgermensin. Xotinin da bulgan ağına batırayasın. Beylenmenin xotınlar. Beylenme? Ojdahaga topulgansın, jellewin mine. Jelleme. Erkinlerin benim bit yaxşı. Ha, günlerin gider koy, koşu. Koşu konuya koşu. Ay kızı, bir kızı. Әлі дағанда қызы бар. Bir kende işte oturasılay. Sevya bekleyip birdi. Enem oğuzun barma sinendi. Mine Sabira oynam, titmesin tittem. Şolay bir saat tınlap oturdum, 2 saat tınlap oturdum. Şundan Niksi mening vaqtimni olib turasың deb chiqarib jiberamasın ben. Yorar men ilangan bo'lsam, tajribam bo'lar yazirek. Olar bit mening etigan yeshimda. Şundan oşumda şu etmeyendir, Sabirim nişi iken deb шығып jigirdi. Anik ilanmisen? Boshda әти вафат булды. Аннары әни авырый башлады. Шулай авылга кайтырга туры килде инде. Сен ник күйеүгө түгел? Үзең шундый матур, сүйкемле. Bilmem. Әтигә татар кирәк булды, әнигә бай. Кыскасы, бай татар табылмады. Бойлыктан не хикмәт? Алия, иң мөһиме мәхәббәт бит ул. Ишеттеңме? Нинди акыллы сушыга яшәрде. Янып карамаган бит ул. Янып карасын башта. Аннан соң икенче төрле соңлый башлар. Бойлыкты гәртә сакчы инде. Бойлык акыллы була гесине. Мин дә шулай уйлыйм. Иң мөһиме мәхәббәт. Труш. Мен минем кәштемне. Шибу. Кызым бик риза булып торды кычагына. Айтыны салкан була ул. Буза бит бу минем кызны. Буза. 30-да бузылса да ярый инде. Бойда сиңа ошамаган. Сен менә буза димәкче буласың әллә? Кем гаепле? Янәң бил. Әйдә китеп кирик әле. Olmamını yalnız kaldıramıyorsun. Kalk atay zatını olmam. Haydi. Ey dışkalmazlar duru. Kurkak. Мен барында қорықма. Тизден таңға таша. Менің аны бір қашында көргенім жоқ. Әйдә қошылыйбыз. Әйдә. Менә шулай брат. 55-кә җиттем, пенсияны булып карадым. Хәзер инде кул сылтадым. Барыбер тоттырмас инде ул миңа. Сиңа нәрсә әйтәсез килә?
Sen pensiyega chiqarsan, sen qadarsa bo'l. Yosh qizlarga, likseyga o'qigan bo'lib, bilashki sotib berasing-da, ammo sen Sibirda tosh chiqarib qara. Har ishning o'z pulusi, o'z minusi. Shuna ko'ra aqchani qopsa qolib olasan sen. Aytar edim-da, endi men senga yoramay. Xotinga so'z berdim. Somat! Haydar! Ne oldu? Setteyni halin aşağıdı. Burundan da duramay. Hey! Onun burunda olsa men kişi öküleydim indi. Yüksek silemeseydi şu şaş. Bir cümle söz yok mu ağzından? Ulan bu yolunu gidip oraydı. Oğuldan bir bunu çıktırğanda bir. Hadi bir sırazat bile. Baran sizre bak. Bırak! Tabii! Bizim bir Valiye Medusiyisi bitirdi. Onu yatırgan diye. Hoştan tarayayım. Valiye. Benim hala. Olaydı ola. Hey, alı kişinin hala avrayındı. No, qaradı bırak. Sen bir Gülsine'nin birinci muhabbeti bulup çıkasın bulay bulgaç. Uzgan işga salavat. Men sen olup kelemeyim ansı. Üpten kışkan, yilde çıkan, no только sen pasat qıtılgansın. Qanşı şol indi. No bırak, barıver qopqansın, bırak. Qopqansın, takdir. Benim Elfinur'u, Elfinur. Elfinur deyip sen. Elfinur deyip mine senin uylap qarağanın var mı? Şu turda uylağanın var mı? Mine men turmuşta qarab bilin de bittin Vlasnik uskuluna xotin salып barabeyim. Mine bizden buğunlarını alıp bitirdiler indi. Mine senin malayını kişileri de sonamaylar. Biz özümüzde gayıplıydı. Biz gayıplı deyip, neydi gayıp olurga mümkün bizde? Mine uylap qaralı. Avtobusda xotin kızlar, tramvay trolleybusda xotin kızlar, olar bit tizilişte yortısı xotin kız. Olar trabada balanın yüzleri yoksarlar, yüzleri tabanğa bakır. Anın zamanası şunda indi. Zamananı gayip demesin, zamana deyip. Mine seni kine qarara yaratarsın ha? Yok araştırma olayım ezre. Mine filmlerin yortısında her bir prokurorı, ışıkçısı, snayperi, bitirisi xotin kız. No, araqını yiffereler mala. Ağızda temeki. Trabara soğuşta iller nemislerini kırıp girmegen. Biz yine kırıp kayttık nemislerini deyip sili başlayacaklar. Ne görürsen ne şöyle olacak. Siz bunu ben ne teklesin isteyesem. No, men aytdım bit, endi anlamadın mı ne? Haydar! Qo'g'iz mashinani qo'lga ukol yasaga kerakdi. Tezgina rayonda apteka borga kerak. Mana yozuvlari. Bo'lmaydi. Ishingda bo'lmaydi. Qixim. Seningda to'g'ri qiximlab kelishing buni yali jumsiz. Oysam somarlarsın. U borolmay u yetarmidi? Ishingda borolmay kim yetar sizni mashinani? Mana men ne olaysam da setirayib qoptin. Bor. Yo'q, men bormay. Men sette ona kelsa, sen qog'ozingga qo'yib qo'ysa tag'in. Yo'qni siyamaydi. Somat Alfetta pravavat. Ana. Qarab turib, jiyim buldiqsiz orqasida kishi o'tiramiz bitay. Hali chingirga geçtiğinde bu tip siyosida nokta qo'yira kerak. Turolmayadi, bilet olmayadi. Nik tortib turg'iz. Turolmaydi. Depressiya bu kunlarda shuni hikmati. Depressiya bo'lgan kishi yiqilay olmay o'taqana. Bu uyanolmay yotqasaning dunyoda qanday bilmagan bo'lib chiqaydi. Nishlariga singman, nishlariga. Sizlarda bilmas g'ayibisizlar ana. Nishliymizingda nishlariga hozir men ularga yozib berdim, narsa kerak olib qaytam dedi. Ömer'e? Nega onun Ömer'i barmaysingda? No, qizim, молодец eding. O'tirasan. Hadi. Men bir narsaga o'ng'amadim hali. Bu narsa degan so'z? Valiya qizim, boradi, sen kirib olma qo'yganlar kirindi. Hali noshar bitaman yonda bu. Sen bulayda ikki turli siyashmali. Senin molayingga qizimni bera olmayman. Anlaysizmi sen shuni yo'qmi? Narsa? Sen shulaymi niyali? Sen ataga qabul qiladi kerak bo'ldimi niyali? Shuni oldalab, fotirini bizlashtirmoqchi bo'lsa
Мен bir нәрсе дә белмим. Нәрсә сөйлесің сен? Кім сені? Кешір мені, Хайдар. Нинди халіңді бұл? Ғалия бит минут қыз. Тірісі шол, Хайдар. Сен сібіркі сен. Неге оны баштау қоймадың? Неге маған келіп ашықтың? Bir күрүдө яраттым сени, Хайдар. Сен ярата білесің міне? Әйе, шул ялганым аркасында гомер буе газапланып яшәдем. Сине талап. Самат! Мен білмейм. Самат бу турыда белмей. Аның мында гайыбы юк. Мында мин генә гайыплы. Самат! Туктале, bu jin xotini yuri etemelle, fatırsız kaldırışımız ne? Eydeli! Aliye alıp kayıttı. Uşatımdasız. Bir mima. Çıkarın hali. Bunda benim halim nasar aydalı. Nerse buldu? Nikeş, avulda buş ile kurne. Beyleri kıymet tügüldü. Yakşı kişi yaşaya tilese buşka biremiz nese buldu? Gidinde. Yine o ezirek siplisi bulayındı. Мен ауылда қалырға болдым. Менің қолдан іш келе құса тракторына отырмын. Нендей үш курстағы шыны намыс білен басқарырмын. Шындап тұрып шойладыңыз ма? Ғалияда қоламасың? Ғалия қолама атсын білмейм мен. Оны Ғалиядан сұра керек. Мына сұрасаң да бола. Havaga шығып отырсын дейді Ғалия. Allah'a şükür, hali deretendi. Allah'a şükür balam. Babasına da öz ornuna oturdu. Yarı otur. Kızım, rahmet indi özüne. Bunların yumuşak iken. Şifrelerin iyisettey. Yarı Allah'a şükür ulan, Allah'a şükür. Aliye aytdı, darılarını alıp qaytıb bergensin iken. Rahmet olum, yeme rahmet ola koy. Rahmet olum, rahmet. Nişiniz? Мен bir nide ite olmayayım. Nerse? Mena bir nide kerakmi. Oy, fikir ikansın sen. Men ahırga şabara turan kişi. Biz indi qozağa qo'zg'alırmiz, men setdik. Kişede sizga shuga nuqta qo'yarmiz. Sen bilasan, Mansur bobay mening yaqin tug'anim. Sen o narsani seni? Seni bilan qozağa qaytqach hisob tasarruf. Sen eytesin so'sin bolaqayım. Ник шул Фатир турындaydı. Qo'ya ol. Sen bilasizmi aytashni şerik? Nindi Fatih? Ник veteranlarga berilatirgan Фатир turunda. Biz shuni olira qo'ydik. Bilamiyanan, şunu işlegensin. Qo'yda ol. Anlaşıldı. Siz hele şunu olarak ayttınız mı yakın tuğanları? Inikeş, eyteli şularga bizden bulmadı indi. İşittir şularga irler sözden. Ул Fatih'de bugün tıralar indi. Turalar? Eyye balalar. Min onu bule gittim. Bule gittin kimge? Siz Minsat'tay ne vapşe vermişsiniz iken hali. Minsat'tay yaxşı kişi ol. Bizning avulda yaş oilenin yurti yandı. Bolaları uramda kaldılar. Veteranlarga bere turgan Fatihni ilasha boshlagach, Minsat'tay olarini sotib, olarga oqchasi bilan yurt solarga bo'lishdi. Buni butun avul xalqi ham rayon xalqi qutladi. Minsat'tay ilk olay ittin indi. Tamam jingere gelsin iken. Samat, Alferik gittik qozağa. Yüreğim kuzgaldı. Ey almapam. Samat! Ömrüm boyu seni şunday buldun indi. Nişik biz buna unutkanbız iken. Көп нәрселер unutulgan şol indi. Eyye, vicdan, namus sözleri, bu sözlerinin kütten işitilgeni yok indi. Emin, ev yanında balam. Avulda mı? Eyye, avulda balam. Aliye? Eyye Ömer. Bik yarattım Galiyemni. Qadrli Ömer onu. Nik punta kışı zidreymişti. Yeşo? Menevi, altın kollası tavıldı. Молодец, Minsat'tay. Haydar, biz nişlibiz.
сине белмим. Мин монда калам. Менә Гомәр белән сөйләштек, авылда буш иләрдә бар икән. Хайдар, 4 ягын кыйбла. Машина миңа синнән бер нәрсә дә кирәкми. Хайдар, кичер мине, Хайдар. Хайдар, кичер мине. Хәзер нишлибез инде? Анысын инде балакаем, әнә Гомәрдән сора. Тормыш дәвам итә. Ә хәзер җиңү көнен бәйрәм итәбез. Килгән кунакларыбыз, жюри, хөрмәтле жюри әгъзаларыбыз. Безнең бүген сәхнәбездә үзебезнең авылдаш егетебез, хәзерге вакытта инде ул Казан утлар журналы баш мөхәррире Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Рөстәм Галиуллинның Шәгәндәй бер әби исемендәге спектаклен карап үттегез. Һәм инде бу рольләрне спектаклебездә башкаручыларны санап әйтмичә мөмкин түгел. Алар шын мәгънәсендә тырышып, бик борчылып башкардылар, чөнки алар безнең авылыбызның үзешчәннәре, профессионаллар түгел, шуңа күрә бик борчылдылар. Һәм инде иң беренче безнең Хайдар ролен уйнады Камил абый Габдрахманов. Гөлсия ролендә Фәния Сиразиева. Гомәр ролендә Рамис Галиев. Галия ролендә Зәринә Гараева. Альфред ролен башкарды Раил Исмагилов. Айсинур ролендә Люсия Закирова. Самат ролен башкарды Илмир Галиуллин. Һәм инде безнең төп ролебезне, әби ролен башкаручы, ул да булса Алия Шагиева. Иң зур рәхмәтемне минем әйтәсем килә шушы сәхнәдә басып торучы кешеләргә. Чөнки алар безнең өчен иң зур терәк. Алар үз эшләреннән җигреп кайтып, безгә репетицияларга ашыга-ашыга килделәр. Аларның гаиләләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки һәрберебездә гаиләле кеше, һәрберебезнең дә балалары бар. Шулай ук ирләре, хатыннары дигәндәй, аларга бик зур рәхмәт шушында җибәр вакытында бик зур рәхмәт сезгә. Безгә ачуланып алмагыз. Без сезгә бик зур рәхмәтле. Инде сезгә хөрмәтле артистларыбыз дип әйтәсебез килә инде безнең. Тормышта иң зур бәхетләрнең иң зурын телибез. Тазалыкның иң шулай ук кырыштай нык тазалык телибез сезгә. Һәм укуларыгызда, эшләрегездә, барсында да уңышлар гына сезнең белән йөрсен. Һәм без үз исебебездән кичкенә генә бүләкләр сезгә тапшырып китәбез. Хәзер миңа Алексей булыш җибәрсә, гафу итегез әзерләп калам.
инде шушы спектакльнең кечкенә генә тарихын да әйтеп китәсе килә. Алдагы мероприятиегә әзерләнеп йөргәндә без Рөстәмнең әнисе Нурсия апайга килеп кердек. Ул инде безгә төрле информациялар белән булышкалый, рәхмәт аңа. Шулай менә кердек һәм Бөек Ватан сугышының юбилее 75 еллыгы. Нурсия апай Рөстәмнең берәр язган әсәре юкмы дибез. Тукта кызлар булырга тиеш, нәрсәдер яза башлаган иде бугай, үзеннән сорагыз әле ди. Чыктык без Рөстәмгә, Алла рәхмәте, бик матур итеп сөйләшеп, яра шулпан, әле ул юк әле ул ди. Ну, мин сиңа бер-ике көннән аны җибәрермен. Шуннан да менә Ходай рәхмәте, 2 көндә 3 көн булдымы, ул аны минем уже почтага җибәрде. Biz аны чыгарып, һәрбер кешегә менә шулай эләшеп, һәрбер өйгә кереп, менә укып каралар, Рөстәм шушындай әсәр язган икән. Һәм бөтенесе шул мәгънәсендә ышаттылар. Безнең үзебезгә бик ышады, һәм бөтенесе риза булып, шушы әсәрне сәхнәдә куярга булдылар. Рөстәм шушы тиз генә арада безгә шушы спектакльне оештырып биргән өчен бик зур рәхмәт сиңа. Идея өчен Нурсия апа. Артистларыбыз сезгә рәхмәт. Һәм инде мин Рөстәмгә беренче сүзне Равил Рафисович сезгә бирәмен. Менә 3 көндә язылган әсәрне сез инде күрдегез. Әле безнең моңа кадәр булган әсәрләрне инде без барысын да менә карап йөрдек. Әле моңа кадәр сугышның үзеннән дип әйтик инде, анда кемнәрдер офицерлар да бар, әбиләр да бар, бабайлар да бар, ветераннар да бар, шундый әсәрләр куялар иде. Монсы инде заманчара, башкачара, шуңа күрә әсәрләрнең дә, менә бу бәйгенең дә таләбен шулай итеп куелды. Үзебезнең якташ язучыларның әсәрләрен сәхнәләштерү дип. Һәм инде әлбәттә һәр яктан үзенең язучыларын барлау һәм дә менә безнең авылдан инде язучыларны барлый башлаганнар, һәм инде менә Рөстәмгә туктаганнар да. Әлбәттә, минемчә әсәргә инде нәтиҗә ясаучылар, бәя бирүчеләр, сез тамашачылар һәм менә Рөстәм белән аның каләмдәшләре бүген бирегә кайтты. Мин инде беренчедән кунаклар белән таныштырып узыйм. Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зәйдулла. Менә бездә инде кунаклар бар бүген. Язучы, драматург Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Казан утлары журналының проза бүлеге җитәкчесе Камил Кәримов. Драматург, прозаик Гаяз Исхак исемендәге премия лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Таис оешмасы җитәкчесе Рәдиф Сәгъди. Һәм әлбәттә инде якташыбыз, авылдашыбыз Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Казан утлары журналының баш мөхәррире, автор Рөстәм Галиуллин. Әлбәттә, мин инде уйнаучыларга никадәр имтихан тотканнарын күз алдына китерәм, сездә шулай күз алдына китерәсездер, чөнки алар менә шушы мәшһүр язучылар алдында, шушы хөкемдарлар алдында үзләренең әсәрләрен үзләре уйнап тәкъдим иттеләр дип әйтик. Рөстәм Галиуллинның әсәрен. Һәм Рөстәм шуннан да үзе дә инде менә монда шулай имтихан тотып утыра абзыйлар алдында. Чөнки алар иң шундай чик дип әйтик, якын тәнкыйтьчеләр. Сүз Рөстәм сиңа, рәхим ит. Bundan 10 yıllar элек миңа Туфанага Миннолин белән күрше бүлмәдә эшләргә туры килде. Мин журналында, Узбекстан журналында. Шунда ул инде аятнага бер киләе, һәм безгә әзрәк яшьләргә аны күрү бәхете теләккәндә кызык хәлләр тилиде. Ул 34 яшында беренче спектакльне куя иде. Миндәләдә Сабир Өметбаев дигән режиссер куя, безнең авыл кешеләр дип аталар бу ялышмаһам. Шунда спектакльне куйганда бер дама Туфанага карап тора, ул бик шилеп эшләп пьесасы инде, беренче пьесасы инде, минек шикелле үк инде. Шундан әкрен генә Туфан абый бераздан кача башлый чыгып.
хурлануга түзә алмыйшайын ди. Шуннан ресторан тотып ала кулынан. Утыр энемде. Син әгәр хәзер чыгып киттең, бер кайчанда драматург була алмыйсың. Үзеңнең хурлыгыңны үзең карап бетер ди. Шуннан соң Туфан карап бетер. Менә мин дә бүген берничә тапкыр чыгып китәм килде, ләкин артистлар бик әйбәт уйный. Минем начар язганнарны алар әйбәт итеп уйнадылар. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Бик рәхмәт карап бетер. Безне гафу итегез, җитешсезлекләр өчен. Икенчедән, аннан соң менә шул Кайлавылар беренче пьесасын Кайлавы команд театрында куйды. Радиф абый да бәлки шулайдыр. Ләкин үз авылында куйган шундый драматург бармы икән бәхетле, үз авылыннан башлаган. Шуңа күрә сезгә диге ышанып куйганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Аннан соң менә монда безнең устазлар кайтты. Казанга чыгып киткәннән бирле менә 15-16 еллар минем устазларым, барысы да һәм бу безнең авылдан булган тарих түгел, безнең авылда мондый усталапалар да юк, безнең авылда алай торып әбиләрен талаучылар да юк. Шуңа күрә менә бу безнең авылдан түгел тарих, ләкин безнең авылга мине бишереп яздым инде. Аннан соң менә бу сәхнәдә торганда да, утырганда да гел мәгъдәй әйтә бит мин белгән авыл дип. Мин дә уйлап утырам, мин бу сәхнәгә авылда яшәгәндә чыкканым булмады диярлек инде. Соңгы тапкыр Әхәт Закиров призына керешкәндә чыккан им хәтерлим 39 градус грипп белән төштем. Монда хәтерлим шунда әллә шушмавыштан, әллә шурабаштан бер егет ләкте миңа. Мин дә тизенә җиңелермен дә, белеп китермен дигәнем. Минем шикелле керәшәлем драмалай булды. Ни юл дига алмыйм, ни мин дига алмыйм. Шуннан соң хәтерлим Нургали абый, Рөстәм абыйлар мифтахлар барда мәрхүмнәр бит инде. Кычкырып җибәрделәр, әллә баян киш килде. Шуларны җиңгәнем. Менә шуңа күрә ул һәр авылның үз кешесе, һәммәбез дә ул теге бик кадерле. Әле безнең авылда андый шәхесләр, пьеса яза торган, спектакль яза торган кешеләр бик күп. Алла безгә гомер булса, әле безнең наласалар әле сәхнәгә күтәрелә, безнең кешеләребез. Шуңа күрә һәммәгезгә дә уңышлар. Рәхмәт. Алга таба да шундый спектакльләр булсын. Шундый куандырып яшәргә бик рәхмәт сезгә. Тормышчан спектакль карап биттек. Сез молодцы. Сез ачып бир алдыгыз. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган Җиңү кайтавазы мәңгелек драма коллективларының район фестивале конкурсы катнашучы Аласа авыл мәдәният йорты театр коллективы диплом белән бүләкләнә. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә матур спектакльләр белән безне куандырырсыз дип ышанып калам. Тормышыгызда, гаиләгездә тынычлык, сәламәтлек, эшләрегездә зурдан-зур уңышлар телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең үз чиратыбызда бүген шушы тулы залларда безнең белән шушы авыл халкы килгән кунакларыбызга бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Вакытларын тавып, Рөстәмнең шушы әсәрен карарга килгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Тагын да безнең залларыбызда сезне көтеп калабыз, Алла бирсә. Гөлбик апай безнең инде һәр вакытта даими тамашачы. Аңа сүз бирмәскә мөмкин түгел. Хәерле кич, кадерле кунаклар, кадерле авылдашлар. Безгә бу театр бик тә ошады. Шын күңелемнән әйтәм, бик тырышып уйнадыгыз. Бик зур рәхмәт безнең күңелне күргәнегез өчен. Сезгә мин генә күчтәнәшем. Шәйшәрсегез, яме? Елны сушкилар өләшеп чыккан ел безгә. Гадәттә, пьеса язарга хыялланмаган язучы юк. Һәрбер шагыйрь, һәрбер прозаик язарга хыяллана, ләкин аның кудрәте көче җитми. Нәрсә ул спектакль? Менә карап торыгыз, тормыш бит инде. Әлбәттә, Савында мондый ситуация була алмыйдыр. Ләкин мин Казан тирәсендә туып үскән кеше. Минем авыл шәһәрдән 25 км чакрым. Әгәр һәрбер илнең өенә кирип караса, мондый ситуация бездә мөгаен һәрбер иш айындыр. Ләкин аның өенә кирип булмый. Менә монда өйгә кирдек. Пәрдә ачылды. Сәхнә шушы пәрдәне ача. Кич, хөрмәтле тамашачылар, наласалар. Камил абый сүз әйткәннән соң инде әллә нәрсә эстәп әйтеп табамыз. Бу пьесаны мин әлбәттә сәхнәгә куйганчы укыган идем. Һәм ул миңа ошады шулай ук. Мин бик зур уңыш белән барачагына ышандым. Дөресен әйткәндә, аңа күп рецептмәләр кертсәң, ул профессиональ театрда да уйнап була бу. Миңа инде мин бик күп менә үзешчән коллективлар уйнаган спектакльләр карарга туры килде миңа. Менә
сезнең, хөрмәтле артистлар, теге чын ихлас уйнаулары миңа аларның бик нык ошады. Бер нинди теге русча әйткәндә переигровкалар да юк, арттырып җибәрүләр дә. Кайчагында әлбәттә теге каушап калулар әз генә бардыр инде. Теге текстны төгәл генә ятлап бетермәү, анда суфлар бар иде әлбәттә. Дулкынлану сизелде, ләкин ул дулкынлану безгә дә күчте, без дә алар белән бергә дулкынланып утырдык. Ул бит тамашачы белән сәхнә арасында ниндидер бер элемтә булырга тиеш. Менә мин аны шул элемтә бәйләнеш буларак кабул иттем. Рәхмәт сезгә. Безгә бик матур китап калдырды бүгенге көндә. Сезгә дә сүз биреп китәм. Иң беренче чиратта артистларга бик зур рәхмәт. Шәп уйнадыгыз. Мин Рөстәмгә күптән әйтә, киләдер инде, ире минем сүземне чыңгалмагандыр. Рөстәм әйтәм, синең бит проза әсәрләрендәге диалогларың драматургиягә якын. Бу аңа ышанып бетмәгәндер. Чөнки проза белән драматургиянең теле аерым алар. Ул драматургиянең теле тормыш теле. Менә тормышта безнең конфликтлар була бит. Талаш, бүлеш, менә бүген сәхнәдә без шуны күрдек. Монда инде драматургия теле. Әгәр драматургия теле сәхнәдә булмаса, халык аны авыр карый, артистлар кыен уйный һәм бик монотонный, бик авыр әсәр булырга мөмкин. Ә монда без бүген рәхәтләнеп карадык. Шуңа күрә Рөстәм, бу әсәреңне профессионал театрда куярга була. Эшкәртергә генә кирәк, тагын интригасын көчәйтергә. Монда инде синең әсәрең әзер һәм шулай дәвам ит, чөнки безнең арттан килүче әле мактанып йөридер без татарда. Аллага шөкер, 30 исән драматург бар дип көннән күп кими. Туфан абый китте, Резан Хамид китте, Гафур Каимов китте. Тагын кем әле оныттым, Рахай. Аманулга китте, бик зур яхшы драматургия безнең достыбыз. Безнең арттан килүче яшьләр юк, шуңа күрә Рөстәм күп нәрсәләр сезнең кулда. Аллага тапшырдык, җәмәгать, хәйрле сәгатьтә. Йөгереп кенә диярлек театр карауына дигән фикер белән килдем. Һәм менә монда килгәч беразына каушап та киттем. Чөнки безнең бүген залыбызда шушындай хөрмәтле кешеләр утыра һәм безнең авылдашыбыз Рөстәм бик менә күңелгә якын кеше бит инде ул. Мин менә фикерләп утырдым. Аның бу әсәрен ул комедия дип та карадык. Әлбәттә, моңсу комедия дип та атадык әйме. Һәм безнең бу әсәребезне безнең авылдашларыбыз чыннан да чын мәгънәсендә дөрес итеп чагылдырдылар дип уйлыйм. Аннан икенчедән Нурсия ханым белән Госман абыйга бик зур рәхмәт. Шушындай матур ул үстергәннәр өчен. Нурсия гомер буе инде ул мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укытты. Һәм шушы укыткан чорда ул баласына татар теленең бөтен нечкәлекләрен, татар әдәбиятының бөтен нечкәлекләрен биреп өйрәткәнгәдер, менә Рөстәм аның иҗатында үскәнгәдер, шушындай, менә миндә шундый фикер туды, ул шушындай зур әсәрләр язучы кеше булып киткәндер. Инде сезгә гаиләгездә исәнлек, саулык, барыгызда гада сәламәтлек, шуннан да менә бу залда инде бик өлкән кешеләр дә бар. Аларның менә бу язучылар белән әле тере язучылар дип әйтик инде, алар белән аның күрешкәннәре дә юк. Менә бу безнең өчен бик зур шатлык булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Сәламәтлек, исән сау булыгыз. Һәм инде тагын бер монда хәтле килгәч, әрсезләнеп булса да, бер әйтеп китми булмый инде, белдерү сезгә. 25-е безнең Шимбәкән инде күбегез ял итә. Исән сау булса, Алла берсә, сәгать 11-дә безнең җирлекнең һәм Игенче агрофермасының инде отчет җыелышы була. Монда әлбәттә инде безнең район башлыгы Илшат Габделфәрович килә һәм ул үзе белән ветеринария хуҗаларын, шулай ук исполком хуҗаларын сораулар буенча алып киләчәк. Сезне инде без шушы җыелышта көтеп калабыз. Безнең отчетны тыңларсыз һәм җирлекнең хезмәтен һәм Игенче агрофермасының хезмәтен бәяләрсез дип уйлыйбыз. Сезне сәламәт килеш көтеп калабыз.